Әгъузу биллаһи минәш-шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин. Вассалату вассаламу галя хайри халқи Мухаммадин ва галя алихи ва асхаби әҗмәгыйн. Газиз дин кардәшләрем, ассаламу алейкум ва рахматуллаһи баракатуһ. Бик шат сезнең белән менә кабат очрашуга. Аллаһ Тәгалә үзенең җәннәтендә дә очрашуларыбызны насыйп кылса иде. Менә монда хикмәт инде минем килүдә дә түгел, минем нәрсәдер сөйләп утыруда да түгел. Хикмәт безнең менә шулай итеп җыелып аралашуда. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, үзара аралашыгыз, аралашсагыз йөзегез нурлы булыр, калебегез чиста булыр, ризыгыгыз киң булыр, арагызда мәхәббәт артыр, диде. Һәм 40 кеше җыелган җирдә бер саф, чиста күңелле кеше булмый калмас, диде. Менә монда да теге тормыш авырлыгы беләме, бала хәсрәте беләме, авыру беләме, гыйбадәт беләме, күңеле чистарган кеше була. Монда менә бу тышта кем утыруына карамастан, нәрсә сөйләвенә карамастан, безнең күңелләр шул кешенең күңеленнән дәрес алалар. Безнең, безнең күңелләр менә шушы кешенең күңеленнән дәрес алалар. Менә бүген аралашуга, туганнар белән аралашуга да әзрәк игътибар кимеде. Менә бу комачаулый инде. Менә ысымыз җибәрәбез, котлыйбыз, җайлы бит инде. Ну менә моннан тил ашарга пешерергә дә өйрәтәләр. Исе дә килми, тәме дә килми, тамак та туймый. Теге телефон гына хәл итсә, теге шуннан ашарга пешергәнне күреп, теге бөтен нәрсә көйләнер. И, менә шулай итеп, монда иң мөһиме, менә бик зур рәхмәт сезгә килгән өчен. Монда инде моны хәтле кеше җыелгач, барыбер кем дә булса нәрсәдер сөйли ала. Әмма менә мин килеп бер кеше дә килмәсә, бер нәрсә дә сөйләп булмый, шулай бит инде. Бик зур рәхмәт, менә барчагызга да инде хәерле сүзләр сөйләргә насыйп булсын. Мин инде монда нәрсә сөйләргә дә белмим. Рәдиф хәзрәткә килгәндә әйттем, менә минем хәлне аңнар өчен сиңа тагы, мин әйтәм, 32 ел вәгазь сөйләргә кирәк. Аннан соң минем яшькә җитәсең. 32 генә ел вәгазь сөйлисем бар, мин әйтәм. Аннары минем яшькә җитеп, әмма инде менә килгәч нәрсәдер сөйлием булмас. Менә бүген бөтенебезнең дә күңелне борчыган бер әйбер бар. Аны МХО дип әйтәләрме, СВО дип әйтәләрме, сугыш инде ул. Анда җегетләребез бар. Анда ул җегетләрнең әти-әниләре бар. Менә бөтенебезнең дә күңелне тырнап, бөтенебез дә теләк теләгәндә, әлбәттә, иң беренче тынычлык булсын иде дип телибез. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә Әгъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим ва ланәблүәннәкүм бишәйин минәл хауфи вәл җугы вә нәкасин минәл әмвали вәл әнфуси вәт сәмәрат вә бәширис сабирин Әлләзинә изә асабәтһүм мусыйбәтүн калу иннә лилләһи вә иннә иләйһи раҗигун диеп, сезгә, ди, сугыш куркынычы да булыр, ачлык та күрерсез, малларыгыз да кимер, авырырсыз да, йөрәк җимеше булган балаларыгызның да хәсрәтен күрерсез. Сөенеч бирәм шул кешеләргә, кемнәр шул вакытта сабырлык белә иннә лилләһи вә иннә иләйһи раҗигун дип дога кылып куйсалар, ди. Моны сөйләргә җиңел инде. Әмма башына килгән кешегә, әмма шуңа күрә Аллаһ Тәгалә менә фәрештәләргә әйтер, ди, фәлән бәндәмә шундый кайгы килгән ие. Нишләде? Иннә лилләһи вә иннә иләйһи раҗигун дип әйтеп, дога кылып куйды. Җәннәттә урынын бизәгез дип әйтер, ди. Җәннәттә урынын матурлагыз диеп. Шуңа күрә менә мин бүген инде әзрәк тынычлык турында сөйләмәкче булам барып чыкса. Әмма менә шуны онытмаска кирәк. Тынычлык булсын өчен иң беренче үзебезгә тынычланырга кирәк. Аңлата алдыммы, юкмы? Менә сугыш та юк ие. Теге доллардагы нормальный, нефть тә нормальный. Безнең без тыныч булдыкмы, тыныч кына шөкер иттереп утырдыкмы? Барыбер теге өйдә зарланырга килен белән малай булмаса, күршедән я булмаса телевизордагы бер кешене сүгеп булса да утырдык. Барыбер нәрсәдер табабыз, шулай бит инде. Менә шуңа күрә күңел Иң беренче менә бүген дога кылабыз. Безнең әби-бабайлар тынычлык булсын ие, ачлык булмасын ие дип дога кылдылар гел. Без аны оныттык, ул безгә килмәс күк, диде. Дога кылсак та автомат рәвештә генә кылдык. Без аның нәрсә икәнен аңламыйча, күңелдән үткәреп дога кыла алмадык. Әмма догаларыбыз кабул булсын өчен, иң беренче үзебезнең күңелләр чиста һәм тыныч булырга тиеш. Менә диңгезләр шауларга мөмкин, җир ярылырга мөмкин, таулар тетрәргә мөмкин, йолдызлар атылырга мөмкин, әмма мөэминнең күңеле ничек булырга тиеш? Тыныч булырга тиеш. Мөэминнең күңеле тыныч булырга тиеш. Ә Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә, Әгъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим, Әлә бизикриллаһи татмаиннил кулуб, сезнең күңелләрегез минем зикерем белән тынычланырлар, диде. Сезнең күңелләрегез минем зикерем белән тынычланырлар, диде. Менә безгә тынычлык булсын өчен иң беренче күңел тынычлыгына ирешергә кирәк. Әмма инде мин менә вәгазьне башлап җибәргәнче бер мәсьәләгә дә тукталып китмәкче булам. Менә бик озын хәдис инде ул. Тәнбихул гафилиндә дә аның бер өлеше бар. Менә Аллаһ Тәгалә Адәм галәйһиссәламне яраткач, җан иңгәч, бөтен мәхлукатка аңа сәҗдә кылырга кушты. Шулай бит инде. Мә Иблис сәҗдә кылмады. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтеннән сөрелде. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтеннән сөрелде. Бүген инде теге беребез дә шайтанны яратмый бит инде. Шулай бит инде. Ачу чыккан кешегә дә шайтан дип кычкырабыз. Ну, шайтанның үзенең дә курка торган кешеләре бар икән. Бер шайтан чаба икән. Нәрсәдән куркып чабасың дигәч, әнә теге кешедән куркып чабам ди икән. Нәрсәсеннән куркасың аның дигәч, менә миңа Аллаһ Тәгалә бер сәҗдә кылырга кушты. Мин аны үтәмәдем. Кем исемен алдым? Шайтан исемен алдым. Менә моңа көнгә 40 сәҗдә тиеш ди икән. 17 фарыз бар, 3 витр бар. Безгә бит мәҗбүри 40 сәҗдә тиеш. Менә мин берне тиешие кылмадым, шайтан булдым ди икән. Моңа көнгә 40 тиеш, ул берне дә кылмый. Аның исеме ничек була микән? Мине бөтен кеше хурлый, берсе дә яратмый. Ә бу кем була микән? Менә шайтанны куркыта торган кешеләр дә бар икән безнең арада теңә. Шайтан Алла Тәгаләнең рәхмәтеннән сөрелгәч, менә аны сөйләүнең тагын бер сәбәбе бар инде. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи бит хәдисе бар. Сайлап куйган җитәкчеләрегезгә итагать итегез ди. Җитәкчелек булмаса, итагать булмаса, анархия була бит. Тәртип булмый. Менә Казан урамында йөрергә җайлы булсын диеп, юл министры бөтен знакларны, бөтен тыйган билгеләрне алып куегыз дисә, менә болай караганда, кайсы якка телисең, нинди тизлектә телисең, бара аласың. Аннан берәр файда буламы? Юк, менә ирек дигән сүз диндә дә шулай. Ирек дигән сүз, син күңелеңә нәрсә килсә, нәрсә эшлисең килсә, шуны эшләү түгел. Ирек дигән сүз ул әхлакый дисциплинага буйсыну. Менә шул вакытта гына ирек булып килә. Нравственный дисциплина дип син билгеле бер тәртипкә буйсынырга тиеш. Шул тәртипне саклау. Диндә дә шулай. Һәркем үзенчә эшли башласа барып чыкмый ул. Билге, ул ирек, әйткәнемчә, кем нәрсә эшлисе килә, шуны эшли дигән сүз түгел. Менә шушы бер тәртипкә буйсыну дигән сүз. Әгәр теге җитәкчелеккә итагать итмәсәк без, анархия килеп чыга. Шуңа күрә иң начар тирания дә анархиядән әйбәтрәк дигән. Һәм имамнарыгызның артына басып намаз укыгыз дигән пәйгамбәр саллаллаһу. Әлбәттә, кимчелексез кеше юк. Бөтен кешедә дә хата да бар, кимчелек тә бар. Пәйгамбәрләрнең дә хаталары булган. Миңа инде казый буларак кайвакыт кайбер авылның имамнарыннан зарланып бик каты киләләр инде. Хәтта бит менә Шиһабетдин Мәрҗани дә үзенә җомгага анда Ташкичүдә имам булып тора, су аркылы гына Мәмсә дигән авыл бар анда Арчада. Мәмсәдән берәү бер җомга килә, ике җомга килә, чит авылдан килгәнен белгәч, өченче җомгада сорый, син нишләп минда киләсең? Безнең авылның имамы надан, ди, ул синең шикелле матур иттереп Вәгазь сөйли алмый, ди. Шиһабетдин Мәрҗани әйтә, сезнең авылның имамы надан булган өстенә бәлки фасыйктыр да әле, ди. Бозык кеше дәдер, ди. Әмма синең үз авылыңның имамына оеп җомга укуың Хәерлерәк, яңадан монда эзең булмасын, ди. Ә без булсак инде, миңа киләләр, менә мине тыңлыйлар дип әйтер идек. Шулай бит инде. Менә без миңа шулай итеп зарланып килсәләр, мин әйтәм инде ул имамнар да, мин әйтәм, сез чыккан җирдән чыккан инде, күктән төшмәгән. Шуңа Имамнарда да кешедә булган хата да булырга мөмкин, кимчелек тә булырга мөмкин, әмма без икенче имам сайлаганчы үзебезнең имамга нишләргә тиеш? Итагать итәргә тиеш. Кыямәт көнендә беребездән дә теге син кайсы мәчеткә кереп эксклюзив вәгазь тыңладыңмы, юкмы дигән сорау булмаячак. Җомгада ике рәкәгать фарыз намаз бар, дүрт сәҗдә бар. Син шушы дүрт сәҗдәңне кылдыңмы, юкмы? Син теге кемнең вәгазен тыңладың дигән, анда бернинди бездән сорау булмаячак шушы. Һәм инде Пәйгамбәрбез саллаллаху әйтә, шайтанны да сүкмәгез ди. Менә карагыз әле. Шайтанны да сүкмәгез ди. Ә без кемне генә сүкмибез менә. Берәү күршесен сүгә икән, мин шул саран күрше белән гомер итәм инде, ди икән. Менә балта сорап кергән идем, балтасын бирмәде. Үземнең балтаны алып урманга барам инде, ди. Ә без нинди сәбәп белән кемне генә сүкмибез. Менә Шайтанны да сүкмәгез, ди. Менә моны сөйләүнең шулай ук ике, ике сәбәбе бар инде. Менә Алла, шайтан Алла Тәгаләнең рәхмәтеннән сөрелгәч, Аллаһ Тәгаләдән рөхсәт сорый. Кешелек дөньясы күпме яши, ди, шуның хәтле гомер бир. Алдан, арттан, уңнан, соңнан, өстән, астан килеп аздырырга мөмкинлек бир. Мин адәм баласының сәҗдәгә лаек зат түгел икәнен сиңа нишләп күрсәтәм, ди. Исбатлап күрсәтәм, ди. Аллаһ Тәгалә ярар, ди. Димәк, шайтан нәрсә генә эшләсә дә, кемнең рөхсәте белән эшли? Аллаһ Тәгаләнең рөхсәте белән эшли. Рөхсәттә, рөхсәтсез эш эшләми. Шайтан әйтә, куәтемне арттыр, ди. Аллаһ Тәгалә әйтә, бер кеше туган саен бер шайтан туар, ди дөньяга. Менә яшь бала дөньяга килә, җылап җибәрә. Без дөнья, без Аны күрмибез, гаепне без күрмибез. Яшь бала күрә, чөнки аның күңелендә дөнья юк. Безгә менә шушы Аллаһ Тәгаләнең серләрен, гаепне күрергә безнең күңелне бит инде дөнья бәйләп биләп алган. Анда бүтән нәрсәгә урын калмаган. Хәтта теге намазда вакытта да киленгә әйтәсе сүзләр искә төшә, югалган әйберләр табыла. Имам Әгъзам хәзрәтенә берәү килгән бит, куйган әйберемнең урынын оныттым, исемә төшми дигәч, син дигән йокларга ятып әз генә йокла да, торып, төне иртә беләнгә кадәр тәһәҗҗүд укыйм дип ниятлә дә тәһәҗҗүд укый башла дигән. Ничәдер рәкәгать укыгач, әйбер исенә төшкән. Икенче көнне имам Әгъзам хәзрәтләренә әйтә икән, син аны каян? Мин белдем, ди икән, шайтан сиңа шуның хәтле савап эшләргә мөмкинлек бирмәсен. Ну, син әйберең искә төшкәч, тәһәҗҗүдне иртә беләнгә хәтле укысаң, чын саваплы булыр, инде син әйберең исеңә төшүгә туктадың, дигән. Менә бөтен әйберләр искә төшә. Чөнки безнең монда без күп Алла Тәгаләнең Коръән укысак та серләренә төшенмибез, намаз укысак та Теге бозыткан гамәлләребездән котыла алмыйбыз, чөнки монда безне нәрсә биләп алган? Дөнья биләп алган инде. Шул ә баланың әле яңа дөньяга килгән бала, аның күңелендә дөнья юк, ул шайтанны күрә һәм җылап җибәрә һәм әти-әнисенә аның мөрәҗәгате була инде. Әти-әнием, сез минем дөньяга килүемә сәбәпче булдыгыз. Берүк мине шушы затка ияртеп җибәрмәгез, диеп. Шайтан әйтә, куәтемне арттыр, дие. Аллаһ Тәгалә әйтә, син кешеләргә ди якыннары булып киңәш бирерсең, ди. Шайтан әйтә, куәтемне арттыр, ди. Аллаһ Тәгалә әйтә, син кешеләрнең кан тамырлары буенча йөреп, аларның фикере булып башларында фикер булыр. Менә сәбәпсез өч җомга калдырган кешенең Алла Тәгалә күңелен пичәтләр дигән сүз бар бит инде. Кешенең төне дүрт биш җомга бармадым, бернинди пичәт күренми, әле тагын бер бишне калдырам. Ул теге күңелең мөһерләнә дигән сүз, менә көне буе баштан йөз төрле фикер үтә, мең төрле уйлар үтә, нәрсә эшләргә дигән. Планлаштырасың бит инде. Әгәр күңел тәртиптә булса, син дөрес карар кабул итәсең. Беләсең, монда бит инде шайтанлык, шайтан да йөри бит әле синең фикер булып. Бер хәзрәт бит туалетка кергәндә, шәкерте тышта икән, теге туалетка кергәч, Әз генә вакыт үтүгә, шәкертем, мә чапаным, дип туалет өстеннән чапанын шәкертенә тотып аткан. Шәкерт әйтә икән, хәзрәт, син аны чыкканчы сабыр итә алмадыңмыни? Теге әйтә икән, мин чыкканчы шайтан аңа 40 мәртәбә әле миңа ди икән, шул чапаның үзеңә кирәк дип әйтә, менә башыма килде дә. Бер нәрсә булса бездә бит инде теге 1000 сум сәдака бирер ием дисең дә, әзрәк торгач, юк, 500 бирсәм дә ярый, ну 100 салсам да ярый дип теге. Шуның шикелле, менә шайтан фикере үтми торган була, күңел тәртиптә булса. Аннары әйтәбез, фәлән кешенең генә сүзен тыңлап харап булдым дибез. Шуның киңәшенә. Кем кем гаепле инде? Теге күңел пичәтләнгән, дөрес Сиңа бит инде ул киңәш тә бар, син дөрес киңәшне сайлыйсың. Һәм инде менә андый яшьләр бар, яшьләр күңеле тәртипле булса, дөрес парны да сайлыйлар инде. Менә миңа хатын-кызлар килә җылап инде, иреннән зарланып. Ирен сүгә, сүгә, җырлый, җылый. Хатын-кыз бит инде бер нәрсә эшли белмәсә дә җылый белә, булдыра ул. Ирен сүгә, мин дә ир кеше бит инде, эчем пошып куя. Мин әйтәм, сеңлем, хәлең авыр икән, синең турыда Коръәндә аять бар. Нинди аять ул, дим, әйтәм, менә анда яхшы ирләргә яхшы хатыннар дип әйткән. Аятның ахырын әйтимме, дим, юк, ди. Теге мин әйтәм, менә җүнле булсаң, җүнле ил җиренә, ир янына җибәргән булырлар, дим, әйтәм, үзеңә күрә җибәргәннәр инде менә дип теге. Шуңа күрә менә шайтанны да сүкмәгез дигәндә бер-беребезне дә сүгәргә ярамый. Кем гаепле инде сиңа шушындый хатын эләккәнгә теге? Үзең бит инде дөрес дөрес нәтиҗә Дөрес фикерне алмагансың, дөрес нәтиҗә ясай алмагансың. Өйләнгәндә дә бит инде менә ир кеше хатынны чибәрлегенә, байлыгына, нәселенә карап алыр, нәрсәсенә карап алса хәерле булыр дие. Тәкъвалыгына карап алса, ә теге Фәкать чибәр булган өчен генә кызыгып гашыйк булдым дип, бүген бит инде бер нәрсәне уйламый, чибәр, гашыйк булдым ди. Фәкать чибәрлегенә генә кызыгып алса, хатынының чибәрлеге аркасында тормышында авырлык күрер ди. Җитәрлек мондый мисаллар. Байлыгына гына кызыгып алса, шул хатынының бай булган аркасында авырлык күрер тормышында ди. Нәселе нәкъ генә кызыгып алса, нәселе аркасында авырлык күрер дия. Без инде тәкъвалык, тәкъвалыкка карап сайларга тиеш. Аның өчен дә монда нәрсә булырга кирәк? Тәртип булырга кирәк. Без чамаларга тиеш. Кайсы хәерле икәнен без чамаларга тиеш. Менә хәдистә килә, менә Тәнбиһел Гафилимнең Апакаяни дигән ни бар теге тәүбә турында. Анда бер өлеше килә бу хәдиснең. Адәм галәйһиссәлам моны ишетеп торган һәм инде Аллаһ Тәгаләгә әйткән, шайтанга каршы торырга миңа куәт бир дигән. Аллаһ Тәгалә әйткән, мин пәйгамбәрләр җибәрермен, китаплар җибәрермен. Минем китапларда язылганча, пәйгамбәрләр өйрәткәнчә яшәсәң, шайтанның сиңа куәте Шайтанның куәте җиткән икән, шайтан безне аздырган икән, теге Тукайның шигыре бар ич. Шайтан аздырган имеш, юлдан яздырган имеш, мескен татар язмышың белә килеш диеп. Шайтанның вәсвәсәсе безгә үтеп кергән икән, димәк, я гыйбадәтебез дөрес түгел, я харам кергән. Гаеп шайтандамы, кемдә? Үзебездә без бит инде кешене күрсәтәбез, шуның аркасында дибез. Ну, өч бармак безгә күрсәтә менә. Без болай итеп берәүне күккә күрсәтәбез, но өчесе безгә күрсәтә, үзеңне тикшер дие. Һәм менә кибеттән бит инде стакан алсак, чокыр алсак та чиертеп карыйбыз. Чатнамаган булса чыңлый, чатнаган булса тавышы чыкмый, нәтиҗә чыкмый. Димәк, безнең дә нәтиҗә чыксын өчен Калебтә тәртип булырга тиеш, гыйбадәтебездә тәртип булырга тиеш. Харамнан азат булырга тиеш. Ул теге харамны тикшерәбез инде бүген. Ашка баргач, печеньене дә ярты көн тикшерергә мөмкин, бу нәрсә микән дип, конфетны да ген. Берәү әйтергә мөмкин инде, мин менә бер харам да ашамыйм дип. Өч көннән артык ачу йөртү ничек? Ә? Харам бит, име? Туйганнан соң ашау. Ә безнең монда өч көн генә түгел, 30 ел элекләр дә йөри бит әле. Димәк, күңелдә нәрсә утыра? Харам утыра теге нәтиҗә чыга алмый бит инде. Менә һәм инде шайтан бит инде дүрт тапкыр сорады. Адәм галәйһиссәлам да дүрт тапкыр сорый инде. Куәтемне арттыр дие. Аллаһ Тәгалә әйтә, бер кеше туган саен ике, шак, ике сакчы фәрештә туар, ди. Әмма инде кеше харамга керсә, әшәке сүзләр сөйләсә, тиешле кием белән йөрмәсә, сакчы фәрештәләр аны нишлиләр? Ташлап китәләр. Менә Алла Тәгалә безгә нигъмәт итеп сакчы фәрештә бирде. Без теләсә нәрсә сөйләп, гайбәт сөйләп, сүгенеп, арак эчеп, тәмәке тартып, тиешсез киемнән без менә шушы Алла Тәгаләнең биргән рәхмәтеннән баш тарткан булабыз. Көфран нигъмәткә юл куя торган булабыз, Алла сакласын. Адәм әйтә, куәтемне арттыр, ди. Аллаһ Тәгалә әйтә, тәнеңдә җаның бар вакытта тәүбә капкасын япмыйм, ди. Тәнеңдә җаның бар вакытта тәүбә капкасын япмыйм, ди. Һәм Адәм галәйһиссәлам куәтемне арттыр, ди. Аллаһ Тәгалә әйтә, бер яхшылык эшләсәң, уң булып язылыр, начарлыгың нишләмәс? Арттырылмас. Әгъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Мән җаә бил хәсәнәти фәләһу ашру әмсалиһа вә мән җаә бис сәйиәти фәлә юҗза илля мисләһу вә һум ла юзламун. Бер Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте аның белән генә бетмәгән менә. Кайбер кичәләрне, кайбер кичәләрдән, кайбер көннәрне, кайбер көннәрдән, кайбер айларны, кайбер айлардан тагы да зуррак итеп куйган. Анда инде Яхшылык тагы да унга тапкырлады. Унны унга тапкырлагач ничә була, җегетләр? 100 була. Менә без инде быел яңа елга гына түгел, бер яхшылык 100 булып языла торган Рәҗәб аена да кердек. Рәҗәб ае ул Рамазанның капкасы. Аннан шул ук бер яхшылык 100 булып языла торган Шәгъбан аена керәбез, аннары Рамазан аенда шушы ун яхшылык җитмешкә тапкырлана. Димәк, ким дигәндә 700 була бер яхшылыгыбыз. Менә Аллаһы Тәгалә безне менә шушы әйттереп, теге кемдер әле тәүбә кыла алмый йөри, кемдер әле изге гамәлгә кереп китә алмый. Менә шушындый көннәрне, шушындый кичәләрне биреп, безне теге кызыктырып дип әйткәндә инде менә изге гамәлгә кереп китәргә шушындый үзенең рәхмәтен бирә безгә. Менә инде бүген без Рәгаиб кичәсендә, менә бүген хәзер мәдрәсәләребез шул хәтле каты эшли безнең, шундый акыллы кешеләр барлыкка килде, хәтта телефонны ачсаң, Рәгаиб кичәсендә кылган дога кабул булмый дип укыганыгыз бармы? Менә шуның хәтле акыллы булырга кирәк бит. Бүген бит Рәгаиб кичәсе генә түгел, атна кич. Менә бу кеше бит инде Җомга кичәсендәге дога кабул булмый диеп, менә шушындың хәтле теге тилелекне бит инде уйлап чыгарырга кирәк менә моның да. Менә кем игълан итә ала, бүген Рәгаиб кичәсе генә түгел, атна кич бит инде. Менә бүген ураза тоттың, дога кылдың, җомга кичәсендә синең җомга кичәсендә синең догаң кабул булмый диеп, кем игълан итә ала инде? Бу кешене теге сверхумный дип әйтергә микән инде теге? Нәрсә дип әйтергә микән? Шуңа, әмма инде ул бит инде безнең менә ул нинди кичә, Рәгаиб көне, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең әти-әнисе никахланган көн. Менә рәхәтләнеп уразабызны тотыйк, рәхәтләнеп дога кылыйк. Балаларыбыз, оныкларыбыз өчен. Инде парлы кешеләр Алла Тәгаләдән тигез гомер сорап Толлык авы ние дә бик җайсыз бит, бигрәк тә ирләргә хатыннан калса. Тигез гомер сорыйк, хатыннарыбызга ирләр сәламәтлек сорыйк, ирләр хатыннарга сәламәтлек сорасыннар. Балаларга хәерле бәндәләр сорыйк. Гаилә кичәсе, гаилә көне дип аны безгә игътибар үзәгендә тотып, Матур, моннан бер нәрсәдән дә куркырга кирәк түгел. Хәтта бит инде бүген кайвакыт Яңа ел белән котлау харам дип тә телефонда игълан итәләр. Менә мин бүген сорау бирсәм сезгә, ничәнче елга кердек дип, бөтенегез 2025-кә дисез инде. Бөтенебез яшь хисабында, ел хисабында нәрсә белән алып барабыз? Милади белән алып барабыз. Аннан Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм заманында да милади булган бит инде, анда әле хиҗри дигән ел булмаган. Ул Яңа ел котлы булсын, Яңа елда бәхетле бул дигән сүз татарча мәгънәсен белдерсәң, алдагы 365 көнең матур үтсен. Ну, бу матур теләкне теләгәннән берәр куркыныч бармы инде? Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи әйтте, һәр яхшы сүз сәдака диде. Син кирәк түгел дип саныйсың икән, котлама. Ну, котлаган кешене теге бу көферлек дип нәрсәгә игълан итәргә кирәк? Бу бит бернинди дин белән бәйләнгән әйбер түгел. Бернинди читке. Ул теге өч, өч көннән артык ачу саплаганнан караганда аның гөнаһысы кимрәк. Аннан шулай ук куркырга кирәк түгел инде. Мин бер юбилейгә баргач та бер акыллы кеше әйтте, безнең ди юбилей белән котлау дөрес түгел, мактаган кешенең күңел, күңеленә, йөзенә көл сибегез дип әйткән. Мин әйтәм, ялагайланган кешенең. Икътисадичны шулай дип тәрҗемә итәргә кирәк. Менә мактаганны яратабыз бит инде, әз генә балаңның да яхшы ягын күрергә кирәк, хатынның да яхшы ягын күрергә кирәк, ирнекен дә күрергә кирәк, мактап үсендереп җибәрергә кирәк. Малайныкын да, күршенекен дә. Ул бит инде барыбер теге Аннан яхшы сүздән файда юк, но ул да акыл белән кирәк инде. Бер хатын иреннән зарланып казыйга барган бит. Җүнле сүз ишеткәнем юк, талак бир, казый. Гел мине хурлый диеп, ирең килсен дигән, ире килгәч әйткән, макта хатыныңны дип. Нәрсә дип мактыйм, үзе җебегән, үзе булдыксыз дигән. Тәмле пешерәсен дип макта, пешерә белми бит дигән. Барыбер макта, гаиләңне таркатма, саваплы булырсың. Өенә кайткан өстәлдә пылау тора. Ай тәмле булган ди, ашый тәмле дә күк ди, кай тәмле булган ди, ну шәп булган ди, ну тәмле булган ди. Хатыны җылап җибәрә дә пылауны алып идәнгә бәрә. Нәрсә булды ди. Менә бүген ди күрше хатыны пылау керткән иде. Үз гомереңдә бер мактадың ди, анда да күршенекен ди. Теге шул күрше хатынын гына мактаудан сокланырга кирәк. Болай теге. Ә ул кешегә сорау бирдем, гайбәт сөйләү ничек мин әйтәм. Катгый тыелган Коръәндә аять бар, катгый тыелган. Ә сөйләмичә торабызмы соң? Менә катгый кардәшеңнең итен ашау дигән гайбәтне көн саен күпме, хәтта уразада телне тыя алмыйбыз, беркем турында бер кыек сүз әйтмәскә диеп. Миңа кайвакыт сорау бирәләр, син суфыймы дип, мин әйтәм, бик буласы килә, барып чыкмый. Нишләп барып чыкмый диләр. Мин әйтәм, менә суфиларның беренче баскычы Үзеңне бөтен кешедән түбән дип санарга һәм беркем турында начар сүз әйтмәскә. Мәйтәм, мин тәки шул нулевой класста тилмереп утырам, мин әйтәм. Юк, юк та мактанасы килеп куя. Үзеңне иң түбән санамыйсың. Юк, юк та кемнедер турында нәрсәдер әйтеп куясың. Тәки нулевой класста утырам, әйтәм, беренче баскычка да күтәрелә алмыйча. Теләк бар, мин әйтәм, ну, Барып чыкмый, ди. Ә берәү 50 елмы, 40 елмы яшәгән, балалар үстергән, ниндидер нәтиҗәләргә ирешкән, шуның турында җыелып хәләл табында берәр матур сүз әйтүдән нәрсәгә куркырга? Гайбәтен бит куркып тормыйбыз, сөйлибез, шулай бит инде. Менә инде бүген Теге тынычлык турында дидем бит инде. Менә пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи бер хәдисе бар. Менә мин инде шуны барып чыкса, әз генә үземчә сөйләмәкче булам. Барып чыкмаса инде гафу итәрсез. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи әйтә, сәлам таратыгыз ди. Ишеткәнегез бармы? Мохтаҗларга ярдәм итегез ди. Ну анда ачларны ашатыгыз дип тә килә хәдистә. Әмма теге Җавамигул Кәлим китабында Риза Фәхретдин хәзрәтләре әйтә, Монда, ди, бөтен яктан мохтаҗлык керә, ди, мохтаҗлык. Мохтаҗларга ярдәм итегез, ди. Ашату гына түгел, ди. Тәһәҗҗүд намазларына торыгыз, бөтен хәсрәтләрегездән азат булган хәлдә җәннәткә керерсез, ди. Иң беренче нәрсә, ди? Сәлам таратыгыз, ди. Без сәлам таратуны нәрсә дип кабул итәбез инде? Нәрсә дип исәнләшәбез? Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ничә савап алдык? 10 савап, 30 савап алдык. Берсенә әссәламу алейкум дидек, 10 савап алдык. Менә сәлам мөселман сәламәтлек ислам бер тамырдан алынган, тынычлык дигән. Менә сәлам таратыгызны татарча әйткәндә нәрсә таратырга дип? Тынычлык таратырга дип тәрҗемә итеп була. Икенчедән, исламны таратыгыз дип. Ислам динен таратыгыз дип. Менә алай дип тә әйтеп була, болай дип әйтеп була. Рәдифне күрдем, мин киләм, әссәламу алейкум дип кочаклаштык. Бүген бит инде әкәмәт теге. Шундый матур итеп кочаклашабыз. Аннары ул узып китеп, өченче кешене күргән идем, моның гайбәтен сата башладым. Без шулай бит инде, димме? Бу сәлам тараты булып чыгамы, фетнә тараты булып чыгамы? Сәлам, менә без ике кулны биреп, менә күзгә күз карашып, менә бу телефон алай түгел бит инде, менә килдең, ике кулыңны бирдең, менә кулымда да бер нәрсә юк сиңа карата. Ике кулым да чип-чиста. Ана күңелем дә чип-чиста, күңелемдә бернинди сиңа кинә юк. Нәрсәдер булган булсан, гафу иттем теге. Бер нәрсәсез менә. Шуңа ун савап бар аңа. Без аның менә мәгънәсенә төшенергә кирәк. Бүген сәлам дип әйтергә дә яратабыз, әссәламә галәйкем дип тә исәнләшәбез. Әмма менә бу төбенә төшсәк, без бит сәлам бирүнең шартын нишләмибез. Аны үтеп китүгә сүзгә басабыз. Әле эчтә аның турында бөтен начарлыкларын беләбез теге. Аны беләбез генә түгел, сөйлибез. Шуңа үзебез әйттек, сиңа тынычлык булсын дидек. Үзебез аның гайбәтен сатабыз. Бу бит инде тынычлык тарату түгел. Һәм инде әйткәнемчә, менә атабыз Адам галәйһиссәлам Алла теге җәннәттә шайтан вәсвәсәсенә бирелеп хаталанды, тыелган җимешне ашады. Адам галәйһиссәламнең бу дәресеннән без ни бу моннан нинди дәрес ала алабыз инде? Менә бүген яшьләрне бик сүгәргә яратабыз. Кайвакыт мәчеткә яшь имам килә, ул нәкъ без теләгәнчә түгел. Өйләнәсең, хатын да без теләгәнчә түгел, күрше дә без теләгәнчә түгел. Мин әйтәм инде, яшьлек ул шундый әйбер, ул Адам галәйһиссәламгә тыелган җимешне ашатты. Аннары безнең дә яшь вакыт бар иде бит инде. Остазым Габделхак абзый Саматов бар иде. Яшьләрне сүккәнче иң беренче үзегез яшьлегегезгә кайтып килегез. Ул яшьтә, ул вакытта син нишлидер иең? Нинди юлларда йөридер иең? Кемнәр белән аралашадыр иең? Үзеңне ничек тотадыр иең? Ә безнең ансы истә юк бит инде, әмма монысы күренә. Без теге яшь кешене төзәтмәкче булабыз. Ә ансына тагы мин кагылырмын әле теге. Әмма бит инде без дога кылырга, сабыр итәргә тиеш, без тынычлык таратырга тиеш бит инде. Адәм галәйһиссәлам да Аллаһ Тәгаләнең менә шушы хатаны эшләгәч, Аллаһ Тәгалә аны җәннәттән җиргә күчерде. Җәннәттә бөтен нәрсә әзер, җирдә эшләп ашыйсы. Җирдә эшләп ашыйсы. Иң беренче булып Аллаһ Тәгалә Адәм галәйһиссәламгә игенчелек һөнәрен өйрәтте. Чөнки игенчелек һөнәреннән дә бәрәкәтле һөнәр юк. Менә заводка бер кило тимер кирә, ничә кило кадак чыга? 2 кило чыгамы? Я монда Кукмаралар булгач, теге бер кило тимердән 2 кило таба чыгамы? Юк, буявын сыласаң әз генә теге ничәдер грамм артырга мөмкин инде. Ә менә җиргә ярты бәрәңге саласың, иң начар дигән җылына да 2-3 бәрәңге була, яхшы елны ярты чиләк була. Әмма без менә бу бәрәкәтле һөнәрдән читләштек. Без бүген җирне яратмыйбыз, җирне эшкәртмибез, балаларыбызны шушы бәрәкәтле һөнәргә тән читләштерәбез һәм аннары күршеләр белән чыгып утырабыз, бөтен балалар качып беткән бит инде, авылда кеше юк дибез. Үзебез чыгарып җибәрдек бит инде, җирдә эшләргә өйрәтмәдек, тәмен табарга өйрәтмәдек. Аннары зарланабыз, авыл бушады дип. Безнең балалар калмаганга бушый инде ул. Ә югыйсә, иң бәрәкәтле һөнәр җир, иң бәрәкәтле тормыш авылда бүген. Бүген бигрәк тә рәхәт бит инде. Мин моны курыкмыйча әйтә алам инде, теге минем ике малай да авылда, Аллага шөкер, теге. Алсалар кызны да авылда калдырадыр, иманы алып киттеләр, инде миннән тормый. Менә безнең акыллар теге бүген теге намаз белән тәрбия кылынмаган, без дөрес нәтиҗә ясамыйбыз. Авылда бүген бөтен нәрсә бар, эш тә бар. Әмма һаман без балаларыбызны шәһәргә куабыз. Җомгага чакырам, җиде үгез бар ди, җомгага барып булмый ди. Мин әйтәм, нәрсә бар? Нәрсәгә үгез? Пенсияңә бер бот, бер сан ит сатып ал да, мин әйтәм, әби белән икегезгә кышлары җитә. Менә малайның ди безне карамаска дип алган ипотекасы бар иде, ди, шуны түлибез, ди. Малай теге ташлап качкан боларны ипотека алып. Болар шуның ипотекасын түлиләр. Менә безнең әйткәнемчә, күңелләр дөрес булмагач, дөрес, без дөрес нәтиҗә ясый алмыйбыз. Һаман, һәм менә монда утыручы минем яшьтәгеләр, шәһәрдә дусларыгыз бармы? Бармы? Казанда, Чаллыда. Кайсысының йорт җире сезнекеннән әйбәт? Кукмара районыныкыннан вообще әйбәт була алмый инде. Мондагы шикелле йорт җир бер җирдә юк. Аның өч бүлмәле дә торам дигәне дә 60 квадрат метр бит. Авылда бүген тол хатыннар да 60 квадрат метрлы өйдә тормыйлар. Ә без һаман балаларны шәһәргә куабыз. Менә Адәм галәйһиссәлам 300 ел елап тәүбә кылды. Аллаһы Тәгалә аңа Гашура көнне Гарәфәттә тәүбәсен кабул итте һәм ислам динен әманәт итеп бирде. Менә монысына да игътибар итегез. Менә бүген кайбер вәгазьчеләр дә, кайбер галимнәр дә ислам иң яшь дин диләр. Ишеткәнегез бармы? Аллаһы Тәгалә бер, аның дине бер. Һәм инде татарча итеп әйтсәң, Аллаһы Тәгалә Адәм галәйһиссәламгә Гашурә көнне Гарәфәттә тыныч яшәү кагыйдәләрен бирде. Менә ислам тынычлык дидек бит инде. Тыныч яшәү кагыйдәләрен бирде. Монысын да ни өчен әйтәм инде? Менә бүген теге христианнарның елга 367 көн бәйрәм. Көн саен телевизордан алтынга манып, укага төреп, матур итеп күрсәтәләр христиан динен. Күрсәтсеннәр. Һәркем үз динен матур итеп күрсәтергә тиеш. Үз динен яратырга тиеш. Әмма шул ук вакытта исламны ничек итеп күрсәтәләр? Ниндидер куркыныч дин, ниндидер террористлар дине, аннан балаларны мәчеткә йөртмәскә, балаларны мәдрәсәгә йөртмәскә, алар террористлар әзерлиләр диеп. Һәм Христиан динен мактаганда нәрсә диләр? Библиядә не протився злу дип язылган. Начарлыкка җавап кайтарма була инде моның татарчасы. Начарлыкка начарлык белән җавап кайтарма. Ә Коръәндә Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим, ва ла тәстәвил хәсәнәту ва лас сәйиәх, идфәгъ билләти һия әхсәну фә изәлләзи фә изәлләзи бәйнәкә ва бәйнәһу гадәвәтун кәәннәһу вәлиюн хәмим, ва ма йолаккаһа илләлләзина сабару Вә мә йөләкаһа илля зу хазин газыйм вә имма янзаганнәкә минәш-шәйтани назгун фәстәгыйз билләһ, иннәһү һүәс-сәмигул галим, Фуссиләттә бу, берәү сиңа начарлык эшләсә, ди, Аллаһы Тәгалә әйтә, яхшылык белән җавап кайтар, ди. Ул сиңа начарлыкны сине начар кеше дип белеп эшлидер, ди. Әгәр яхшылык белән җавап кайтарсаң, килер бер көн, ул синең дустың булыр, ди. Менә Библиядә начарлыкка начарлык белән җавап кайтарма, ди. Ә Коръәндә начарлыкка нәрсә белән җавап кайтар? Моны ди бөтен кеше дә эшли алмас, ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Моны сабыр һәм иманлы кеше эшләр, ди. Менә Аллаһ Тәгалә безгә сабырлыкның һәм иманның үлчәвен бирә. Менә тыныч, тыныч яшәүнең төп кагыйдәсе, менә ислам тынычлык дине дибез икән, ислам, мөселман, сәлам, сәламәтлек бер тамырдан алынган, тынычлык дигән тамырдан. Мин сәламәт дип әйтәсең икән, димәк, сине бер җиреңдән ишәми, борчымый организмыңның бер җире дә, бөтен җиреңдә тыныч. Тынычлык дибез икән, менә аның тыныч яшәүнең Аллаһ Тәгалә Адәм галәйһиссәламгә исламны биргән, аның төп кагыйдәсе нәрсә? Начарлык эшләгән кешегә дә нәрсә белән җавап кайтар? Яхшылык белән. Әгәр шулай эшли алмыйсыз икән, ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Моны сабырлар һәм иманлы кешеләр сез ди шайтан вәсвәсәсендә әле ди. Тизрәк тәүбә кылыгыз, гыйбадәтегезне көчәйтегез. Шайтан вәсвәсәсеннән чыгыгыз ди. Менә нәрсәгә өйрәтә. Менә Адәм галәйһиссәламгә һәм шушы тыныч яшәү кагыйдәләрен пәйгамбәрләрдән пәйгамбәрләргә килә-килә, менә ахырзаман пәйгамбәр, пәйгамбәр саллаллаһу килеп җиткән, әлбәттә, күпмедер үткәч пәйгамбәрләрнең килгән тәгълиматын үзгәрткәннәр. Менә Библиядә дә бит сурәткә табынмагыз дигән җире бар. Арак эчмәгез дигән җире бар. Балаларыгызны сөннәткә утыртыгыз дигән җире бар. Менә Җәлил хәзрәт дәресләре дигән китапта Яңа ел ниендә кайсы параграфында язылганы күрсәтелгән, монда мин күңелдән әйтә алмыйм инде. Әмма теге вакытлар үтү белән дингә төзәтмәләр, өстәмәләр керткәннәр дә, менә сурәт тә кереп килеп кергән, дуңгыз да килеп кергән, дуңгыз сезгә һәм сездән алдагы буыннар өчен Харам кылынды дигән Библиядә үк язылган бит инде. Һәм менә ахырзаман пәйгамбәре, пәйгамбәр саллаллаһу килеп җиткән шушы кагыйдәләр, аны шәһәри Болгарда безнең бабаларыбыз үзләренең яшәү кагыйдәләре итеп шушы кагыйдәләрне нишләгәннәр? Алганнар. Бүген шәһәр Майда инде элек качып-посып йөргәннәр, бүген хөкүмәт тарафыннан рөхсәт ителгән, беркем тыелмый, әмма тагы телефон тотына майга керсәң. Анда барырга ярамый, анда бару бидгать, анда бару харам. Ул бит ЮНЕСКОда дагын ислам кабул ителгән урын буларак ЮНЕСКОга керде. Ниндидер архитектура һәйкәлләре өчен түгел. Менә шушы тыныч яшәү кагыйдәләрен кабул иткән урын буларак килде. Үзең дә бар, балаларыңны да бар, оныкларыңны да бар. Ислам дигән әманәтне безнең бабаларыбыз шушының монда кабул иттеләр. Тыныч яшибезме, гаиләләребез тынычмы, өйләребез тынычмы? Һәм шушы ислам дигән кагыйдәләрне үтибезме? Үзебездән соң кемгә тапшырабыз? Үзеңә үзең сорау биреп кайт, вәгазьләнеп кайт. Моннан шулай ук куркырга кирәк түгел. Менә ислам дигән шушы кагыйдәләр, әлбәттә, менә ислам дине Коръәнгә һәм хәдискә таяна. Коръәндә инде 6240 аят бар диләр, гыйбадәт исламиядә анда инде кайбер ниләрдә 6666 дип әйтәләр. Мөфти хәзрәтнең һәркем Коръән хафиз була ала дигән китабында ул язылган теге ничек 6666 килеп чыга, ничек 6240 килеп чыга. Һәм инде миллионга якын хәдис бар диләр. Сәхих китапларга кергәне генә 20 меңнән артык. Беренчедән, менә ниндидер, менә аракы турында Коръәндә өч төрле аят бар. Берсе файдасы бар, зыяны күбрәк. Эчмәгез, берсе мәгънәсе бозылырлык хәлдә, исерек хәлдә намазга басмагыз. Берәү намаз укымый икән, ник укымыйсың дигәч, минем дәлилем бар ди икән. Менә Коръәндә ла тәкърибу сала дип язылган. Бармы андый аят? Намазга якын да бармагыз дип язылган. Менә Коръәндә кара белән Лә тәкърибу сала намазга якын да бармагыз дип. Теге теге кеше әйтә икән, син аның ахырын укыдыңмы? Мин дә анда ахырына барып җитмәдем әле ди икән. Анда бит эчкән хәлдә инде, исерек хәлдә теге. Миңа шушы өлеше җитә ди икән. Менә аннары инде Аллаһ Тәгалә Коръән нәрсә ди? Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Я әйюһәлләзина аману иннамал хамру вәл мәйсиру вәл әнсабу вәл әзламу риҗсун мин гамәли шайтани фәҗтәнибух диеп, әй иман китергән кешеләр, хәмер, отыш уеннары, сихерчелек, багучылык белән шөгыльләнү бар да шайтан гамәлләре, якын да бармагыз диеп, безне аракыны харам иттереп, Безгә игълан итте. Менә бер аракы турында өч төрле аят бар. Бүген кемдер теге мин имам, миңа имам да кирәк түгел, миңа мөхтәсиб тә кирәк түгел, әнә телефон бар, хәдис бар, минем хәдисем бар дип кычкырып йөрү, әнә теге мин намаз укымаска дигән аят таптым дигән шикелле. Теге миллионга якын хәдистә бер мәсьәләдә бер генә хәдис бар дип әйтә алабызмы без? Аракы турында өчәү бар. Хәтта теге мин шушы Байлангарга моннан 20 ел элек, 30 ел элек аракысыз туй барырга бардым. Минем аракысыз туй Бузида да үткәргәнем бар инде сез. Кайсыгыздадыр шунда бер монда монда да күп үткәрдем. Мин ул заманда юк иде бит ул андый теге артистлары да юк, кеме дә юк иде. Шунда теге Нурулла хәзрәт Муфлихоновның Коръән тәфсире бит өч кисәк булып чыкты ул башта. Яшькелт кенә төште. Хәтерлисездер ул заманда булган кешеләр. Хәзер ул заман кешеләре дә күп түгелдер инде. Байлангырда тәнәфескә чыккач бер кызмач кеше килеп чыкты да яныма. Менә ди муллалар сез ди динне үзегезгә үзгәрткәнсез ди. Менә монда ди эчкән эчәргә ярый дип әйткән ди. Просто буталырлык кына булмасын теге. Мин ди 200 грамм эчәм ди, әлхәмне саташмыйча укый алам ди. Миңа теге минем хәдисем бар, мин шушы хәдис белән гамәл кылам дигән кеше сөйли башласа, минем янда теге гел байлангар исереге күз алдыма килә теге. Минем аятым бар, менә 100 грамм, 200 грамм эчәм, саташмыйча намазга баса алам дип теге. Шуның шикелле, менә безгә нәтиҗә ясарга ашыкмаска кирәк. Менә бу безгә әмма менә шушы бөтен аятны, бөтен хәдисне Аны мөҗтәһидләр генә күбесен белгәннәр инде. Менә мин имамга да, мөхтәсибкә дә, мөфтигә дә буйланмыйм, аять белән, ә мин Коръән белән, хәдис белән генә гамәл итәм дип кеше әйтер өчен, ул Коръәнне яттан белергә тиеш, мәшһүр тәфсирчеләрнең тәфсирен белергә тиеш, дөньякүләм аятьләрнең иңү тарихын белергә тиеш һәм имам Хәнбәл буенча 50 мең, имам Әбу Хәнифә буенча фикһка калган бөтен хәдисләрне иснады белән белергә тиеш. Аннары әйтә ала. Мин бер кешегә акыл бирәдер, мин әйтәм, имам куелган икән, кер дә, мин әйтәм, аңа йөп намаз укы. Ә дигәр ди, ул кергән кеше мөҗтәһид булса, ди, мин әйтәм, мөҗтәһид булса, ул сорап та тормый синең шикелле, мин әйтәм, өйдә укый да чыгып та китә. Менә андый кешеләр мөҗтәһид, мөҗтәһид дип аталалар инде. Әмма бүген без үзебез дә белеп бетермибез бөтен аят хәдисләрне. Гомум халык Белми дә белми инде. Менә без монда күп булып утырабыз инде, әмма биш вакыт намаз укучылар бөтен халыктан караганда Бәлки менә Кукмарада бер 10% җыеладыр инде, күп җирдә 2-3 проценттан артмый. Монда инде без күп шикелле күренәбез, әмма авылларга таралсак, гомум халыкның халык хәдисне дә белми, аятны да белми. Әмма безне белә, менә имамнарны белә, мәчеткә йөрүчеләрне белә. Безгә карап, шушы тынычлык дигән, ислам дигән дингә нәрсә бирә? Бәя бирә. Әнә ул үзе мәчеткә йөри ди, үзе намаз укый ди, үзе шундый ди. Без монда йөреп, без теге ислам бит инде ул дин бит инде ул бер фән, ул нәфесне җиңәргә өйрәтә торган фән. Нинең шигыре бар бит, Фәнис Яруллин, булмасын нәфсебез безгә баш, без аңа үзебез баш булыйк, яманлык җиңелсен дисәк, без яхшылык кылырга ашыгыйк диеп. Безгә нәфесне җиңәргә өйрәнергә кирәк иң беренче. Нәфесебезне җиңә алмыйбыз икән, кеше бит инде бер монда болай инде менә мин монда утырам инде, сез тыңлыйсыз, мин сөйлим инде, тел сөяксез сөйли инде ул. Но бит әз генә хотя бы күпме генә өлеш булса да яшәү рәвешебез шушы сөйләүгә килмәсә бит инде. Бер чак сөйп инде син дип кеше тыңлап утыра инде аны, шулай бит инде халык. Бигрәк тә безгә авыл җирендә инде. Авыл җирендә шуңа күрә хәзрәтләр тора алмый бит. Анда кеше синең турында бөтенесен белә. Үзең белмәгәнен дә белә әле. Син рингит нурында шикелле. Шәһәр имамы ул эшкә килә дә, аңа кирәкле кешесе генә мәчеткә керә дә, ашка бара да, аны беркем дә белми. Тормышын да белми, гаиләсен дә белми, бакчасында нәрсә үскәнен дә белми. Ә авылда теге син рингит нурында шикелле кешенең күз алдында. Анда инде менә без бөтен аятны, хәдисне белеп бетермәсәк тә, менә бөтен аяткә, хәдискә, хәдис менә дүрт кагыйдәгә сыеп бетә болай хакыйкатьтә караганда. Әгәр менә без шушы дүрт кагыйдә белән яшибез икән, без ислам буенча яшибез дип әйтә алабыз. Менә дүрт кагыйдәне үтибез икән, Менә шушы дүрт кагыйдәгә сыеп бетә ислам. Ислам тынычлык дибез икән, менә шушы дүрт кагыйдәне үтибез икән, ул тынычлык нишли? Тынычлык тарала. Менә шушы дүрт кагыйдәне мосын кеше дә белергә җайлы инде, үзебезгә дә бик җайлы. Менә шушы дүрт кагыйдәне искә калдырасак, менә шушы Иң беренче кагыйдә ярату. Без Аллаһы Тәгаләне һәм аның бөтен мәхлукатын яратырга тиеш. Аллаһы Тәгаләне һәм менә иң беренче ярату. Әмма бу яратуның да берничә ние бар. Иң беренче без иң беренче Аллаһы Тәгаләне яратырга тиеш. Кем баласынмы, малынмы, нәрсәне дә булса, акчанымы Аллаһы Тәгаләдән артык күреп ярата икән, ул аңа нәрсә китерә? Бәхетсезлек китерә. Бер кызны яратам, әйтәләр бит теге менә безнең Ромео Джульетталар кемнәр булган бит инде кавыша алмыйча калган кешеләр. Алар берсен берсе Аллаһы Тәгаләдән артык күреп яратканнар ди. Шуңа теге кавыша алмаганнар дип. Ну мин яшьләргә сөйлим инде, мин әйтәм, егет белән кыз арасында мәхәббәт дигән әйбер юк инде ул бит, мин әйтәм, нәфес теләве генә бар. Теге алар әйтәләр, Таһир Зөһрә, Ромео де Жюльетта, Халил Галиябану. Мин әйтәм, алар бит өйләнешмәгән. Ул менә Сирия, сериал карыйсың телевизордан, 300 серия карыйсың. Сериал нәрсә белә бетә? Болар өйләнешәләр. Язагыз, татар халык әкиятләрен укыйсың, алар нәрсә белә бетә? Туй белә бетә. Туйда мин дә булдым. Шундый бармы әкиятнең ахыры? Ну бит җәмәгать сериал өйләнешкәч башлана бит. Өйләнешкәнче чепуха ул, ул бер нәрсә түгел, ул сериал түгел. Ну бит сериал өйләнешкәч башлана. Менә бүген бар кеше дә яратып өйләнә. Ну, ярты елда быел 80% гаилә таркалган. Бар да яратып өйләнеш. Шуңа иң беренче ярату Аллаһ Тәгаләгә булырга тиеш. Аннан пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи Аннан әти-әнигә, остазларга, аннары инде аннары китә инде бүтәннәр. Әмма ярату үзе өч кагыйдәгә бүленә. Менә яратасың икән, син өч кагыйдә. Менә бүген ярату, яратам дип җырлар да җырлыйлар инде, шигырьләр дә күп инде, театрлар да уйныйлар, яшьләр дә яратам дип тилереп йөри. Мин бер шушында Кукмара районының бер авылында мәчет ачканда моннан 30 ел элек урыска Башка дин кешесенә кызыңны бирергә ярамый дигәч, бер хатын әйтә, әгәр яратса, дие. Мин әйтәм, ирең аракы эчәргә яратамы? Ярата. Мин әйтәм, көн саен эчеп кайт дип аракы биреп, акча биреп чыгарсың, тиле түгел бит мин, ди. Мин әйтәм, менә яраткан бөтен әйбер дә хәерле, хәерле түгел икән, дип әйттем инде. Менә яратуның иң беренче һәм менә ярату дигәндә, аны белмим, нәфес теләге ярату дип бүген кабул итәбездер инде без. Менә безнең гаилә корганда ук, никах вакытында ук ниятебез дөрес түгел. Менә җегеттән сорыйсың, ник бу кызны аласың дип. Мин аны яратам, ди. Аннан башка тора алмыйм, мин аны алсам бәхетле булам, ди. Әнә теге сериалдагы шикелле, әкияттәге шикелле. Кыздан сорыйсың, ник бу җегеткә чыгасың? Мин аны яратам, ди. Мин аның белән бәхетле булам, ди. Үзеңне үзең кайгырту нәрсә дип атала ул? Эгоизм дип атала, шулай бит инде. Димәк, бәхетле булам диеп кияүгә чыга икән, бәхетле булам дип өйләнә икән, бу бит инде ярату түгел, үзенең нәрсәсен? Эгоизмын кайгырта. Ул дөрес җавап булыр ие, мин аны яратам, мин аны бәхетле итәм дип. Аны мин генә бәхетле итә алам дип. Менә бәхетле итә алам дип кияүгә чыкса, бәхетле итә алам дип өйләнсә, ә бәхетле булам дип өйләнә, бәхетле булам дип кияүгә чыга, теге тормыш башлана, сериал бетте бит инде. Буклы бәбәй чүпрәге бар, җуылмаган табак савыт бар, теге каралмаган мал бар. Акча да юк, бәхет тә юк. Ул каядыр яна кеше берсен берсе гаепли башлый. Яратуның беренче кагыйдәсе үзең турында онту. Менә әгәр ир хатынга, хатын иргә уңай булсын дип тырышса, ул йорттан бәхет кошы беркайчан да чыгып китми. Без иң беренче чиратта бер-беребезне кайгыртып яшәргә тиеш. Әмма нишлибез? Кемне күбрәк кайгыртабыз? Үзебезне күзең ачасың да, хатын чәй кайнаганмы әле, носки кая, майка кая? Күлмәк нишләп үтүкләмәгән? Әле хатынның хәленә кереп бер сүз дә әйтмәдек. Хатын да күзен ача да, моны ничек припахать итим микән дип көне буе баш ватып йөри. Теге, моны ничек сөендерим микән, моны ничек күңелен күрим микән дигән уй башта юк бит инде, үзебезне кайгыртабыз. Менә ике мисал. Мин дөрестерме инде ул, юктырмы? Менә Принцесса воров дигән кино бар. Кинода да гыйбрәт бар, Саматов шулай диде Габдулхак абзый. Аннан кинода да гыйбрәт бар дип. Менә анда бер җегет бер кызны яратып йөри. Һәр вакыттагыча кыз нишли? Икенче егетне яратып йөри. Сугыш бара, кыз яраткан җегеткә җәядән ук белән төбәп тора берәү. Без булса нәрсә диер идек инде? Кыз минеке диеп. Булды, кыз миңа була диеп. Ә ул бара да теге җегетнең көндәшен каплый гәүдәсе белән. Һәм үлә, үләргә ята. Кешеләр киләләр дә аны беләләр бит инде. Син дип ни эшләп бу эшне эшләдең ди. Әгәр ул җегет үлсә ди, мин яраткан кыз бәхетсез була ди. Менә яраткан кешесен, менә монда ни хәтле ни бар, мораль бар. Без ярату турында күпме сөйлибез. Әле без теге үлергә түгел яраткан кешебезне бәхет итәсе. Әз генә үзебез уңайсызлык та сизәсебез килми. Һәм менә теге шундый бер агым бар нидә, тарикатьта инде. Бер әүлия булган, ул әүлия дога кыла торган булган. Мин аны дөрес дип әйтә алмыйм инде, әмма аның төбендә шулай ук зур бер мораль бар инде. Бәлки инде мин бу сүзне әйтеп гөнаһлы да буламдыр, әмма ул теге Раскрытый раскрытого дигән китапта язылган, ялгышмасам, Нури, Нури дигән кеше ул. Менә ул дога кыла торган булган. И Раббым, мине җәһәннәмгә сал, җәһәннәм белән бөтте, минем гәүдәм белән бөтен җәһәннәмне тутыр, беркемгә дә керергә урын Беркемгә дә урын калмасын. Менә ул бөтен, менә кешелек дөньясы өчен менә амбразураны күкрәге белән каплаучылар бар, теге кешелек иптәшләрен коткарыр өчен теге җанын корбан иткән кешеләр бар бит инде. Менә ул инде бөтен кешелек дөньясы өчен сорый Аллаһ Тәгаләдән. Мин ул доганы дөрестер, юктыр әйтә алмыйм, әмма ул китапта бар, ул әүлия яшәгән кеше, аның тарафдарлары да бар, алар беркем теге зыян китермәскә дип менә. Ә без теге ярату турында сөйлибез теге, әмма күпме генә ярату сөйләсәк тә, иң беренче урында кем? Үзебез һәм нәфсебез. Бу ярату түгел, бу эгоизм, бу үзеңне кайгырту. Яратуның икенчесе, икенче, менә беренче кагыйдәсе, Үзең турында оныту дидек. Үзеңне түгел, яраткан кешеңне кайгырту. Хәтта менә Рәдиф хәзрәт мине мактады, мин аны мактадым. Болай караганда әйбәт инде ул теге. Әмма бу икенче яктан караганда алыш-биреш бит инде. Шулай бит инде. Әмма менә кемдер мине хурлады, мин аны мактап сөйлим. Хәтта менә ярату дигәндә бөтен кешегә менә Алла Тәгаләнең бөтен мәхлукатын яратырга кирәк. Бөтен кешене кемнең кем булуына начарлыкка яхшылык белән җавап бир дигән аять тә шуңа кагыла. Кемнең кем була? Урамда исерек аунап ята менә. Без аңа дога кылырга тиеш. Без аны Аллаһның бәндәсе дип яратып карарга тиеш. Әмма без аракы исереккә нәфрәтләнәбез, әмма аракыны яратабыз. Менә мин аять китердем бит, аракы харам диде дә Аллаһ Тәгалә, наглядный пособиене урамга чыгарып сузып салды, менә эчсәң шушы хәлгә төшәсең диеп. Отыш уены харам диде дә, әнә теге чүплек янында бер бу актарынып тора. Игровой автомат янында басып шушы хәлгә төшкән. Менә без алардан гыйбрәт алырга тиеш, әмма алар өчен дога кылырга тиеш. Менә Әбу Бәкер Разахым турында хикәяләр дигән 150 хикәя дигән китап чыккан. Шуның икенче мең хикәясендә Әбу Бәкер Разахым җаһилият вакытында да арак эчмәгән икән. Аннан сораганнар, син нишләп җаһилият вакытында арак эчмәдең? Ну, аракы тыелган аят юк бит әле ул вакытта. Ул әйткән, мин малай вакытта дигән бер исерекне күрдем дигән, ул урамда нәҗесе белән уйнап утырадыр дигән. Шуны күрдем дә дигән, мин эчсәм моны, мин шушы хәлгә төшәм икән. Мин бөтен кешелек сыйфатларымны югалтам икән дип әйтем дә авызыма капмадым дие. Без күпме исерек күрәбез, күпме исерекне сөйлибез, күпмесен хурлыйбыз, гыйбрәт алабызмы соң? Аракысыз туй булмый, аракысыз яңа ел булмый, аракысыз бәйрәм итеп булмый, аракысыз күңел ачып булмый диеп. Әлдәген һәм теге балаларыбыз дагын теге айны күрмәсеннәр диеп, яңа елга диеп шартлата торган теге безалкогольный шампанский алып кайтып куябыз. Ияләнә торсыннар, безнең эшләрне дәвам итсеннәр диеп. Мин 70 елларда теге хәрефләр таныдым инде. Минем классташым Зәкиулланың әбисе абыстай инде ул бабаларын атып үтергәннәр. Аның чормасында китап инде менә шушы ярты өстәл хәтле китаплар да бар, без күтәрә алмый торганнары да бар. Мин инде үзем таный торган китапларны шуннан сайлап-сайлап алып кайтып укыйдыр идем инде. Ул баргач безгә дәрес биргән инде, без аны аңламаганбыз. Сезне ди, сездән җүнле кеше чыкмый ди, без әйтәбез. Юк инде, җүнле кеше чыга. Сезне мәктәптә җүнлелеккә өйрәтмиләр ди, без әйтәбез. Юк инде, җүнлек. Менә ди китабыгызны укып карагыз әле. Китапны ала да тегендә. Тиздән үзебез үсеп җитәрбез, әтиләр эшен дәвам итәрбез. Хәтерлисезме ул шигырьне? Безнең икебезнең дә әти тракторда эшлиләр теге. Ул бөтен бөтен авылның эше тракториста бит элек. Алар инде әз генә аннары эшләгәч кавып кайталар инде теге. Менә сездән дә ди шундый каба торган кешеләр чыгар инде дип теге. Ул безгә дәрес биргән инде үзенчә, менә гыйбрәт алырга өйрәткән инде. Ә менә без бүген теге анда хәләл комитетта ул безалкогольный шампанский анда 0,1 процент харам тапмасалар да, спирт тапмасалар да, ул ошау җәһәтеннән харам. Ул нәрсә була? Якында бармагыз дигән ияләнә тору була ул. Менә электронный сигаретлар бар, жвачкалар бар, сигаретка итеп ошатып ясаган. Болар бөтенесе дә ашау җәһәтеннән харам. Аннан ерак булырга кирәк. Әмма менә без, әйтәм ич, исерекне яратмыйбыз, гайбәт сөйләүчене дә яратмыйбыз, гайбәтне сөйләргә яратабыз. Без аннан гыйбрәт алырга тиеш, ул кеше өчен дога кылырга тиеш. Ибраһим Әдһәм үтеп барганда, аунап яткан бер исерекне күргән, авызыннан пычраклар килгән, чиста чирәмгә чыгарып, авызын җуган, дога кылган Аллаһ Тәгаләгә. Аллаһ Тәгалә әйткән, син аның авызын җусаң, мин аның күңелен җудым, иртәгә ул тәүбә кыла, дигән. Менә без кемнең кем булуына карамастан, Аллаһ Тәгалә бөтен мәхлукатын сине хурлыймы ул, бөтенесенә күңел теге мәхәббәт күзе белән карарга кирәк. Ул чөнки һәм инде менә яратуның икенче билгесе гафу итә белү. Аллаһ Тәгалә безне ярата, безне нишли? Гафу итә. Ә монда Ир хатын белән ничә бер атна сөйләшмим инде, мәчеткә килгән, кайсы әйтә, 15 көн сөйләшмибез инде, ди. Менә кыска гына гомер. Беркем мәҗбүри өйләндермәде. Юк кына әйбер өчен, нәфсе өчен. Ничек сөйләшмичә теге? Бер вакыт үлем дигән дус аерачак бит. Сөйләшеп тә булмаячак. Ник? Бергә яшәүнең, матурлыкның кадерен белмибез. Ник гафу итә белмибез? Өч көн бит ачу саклауның менә монда урыны. Өч көн! Әле без моннан теге 40 ел элек рәнҗеткән кешеләр дә монда безнең. 30 ел элек нәрсәдер этлек эшләгән кеше дә монда, без аны күтәреп йөртәбез һаман. Үзебезне мөселман дип саныйбыз, үзебез намаз укыйбыз, үзебез мәчеткә барабыз. Ә монда күңел тулы мусор теге, безне үпкәләткән кешеләр. Гомәр Хәйям, Гомәр Хәйям базарда утыра икән. Бер кеше килгән дә сүгә башлаган моңа. Әйтмәгән бер сүзе калмаган. Бер яхшы гына киенгән кеше икән. Сине бит урынсыз, синең турында ни хәтле сүз әйтә, нишләп җавап бирмисең, ди икән. Җавап кайтар, хакың бар бит шәригать буенча. Нәрә дип минем яңакка бер кило көч белән сукса, мин дә бер кило көч белән сугарга хакым бар бит. Ярты кило көч белән суксам, ярты кило савабым да була әле теге. Теге Омар Хәйям әйткән, син бик акыллы кеше икәнсең дигән, миңа шундый матур киңәш бирдең. Әйдә өемә кайт әле, бүләк бирим әле шушы киңәшең өчен дип. Өенә кайткан да почмакта аунап яткан тишек, җыртык бер халатны алган да, мә бүләгем дип. Теге кеше әйтә икән, нәрсәгә кирәк синең бу җыртык халатың дип йөзенә тотып аткан. Ә теге кешенең сүзе миңа нәрсәгә кирәк дигән. Ну, кеше сөйли инде, тел сөяксез, ну, кабул итү, кабул итмәү бездән тора бит. Бездән тора бит инде. Менә миңа монда кемдер шушыңа салып агу бирсә, мин шуның кулыннан алып агу эчсәм, ул кешегә зыян була дип бирсәм, мине дурак диерләр. Ул теге кешегә рәнҗеп, үпкәләп, ачу саклап йөрү, аның кемгә зыяны була инде? Безгә бит инде кан басымы күтәрелә, шикәр арта, холестерин. Нәрсәгә кирәк инде ул менә? Менә шуңа гафу итә белергә кирәк. Менә исламның икенче яратуның икенче кагыйдәсе гафу итә белү. Аллаһ Тәгалә безне ярата, безне нишли? Гафу итеп кенә калмыйм ди. Әүвәлдәге гөнаһларыгыз нәрсәгә алыштырам ди. Савапка. Ә без теге бөтен историясен сөйләп чыгабыз ачу чыкса теге. Хатын үзе дә белми кем икәнен, без бөтенесен әйтеп бетерәбез аңа. Ул да безгә теге кем икәнен әйбәтләп аңлатып чыга. Һәм инде яратуның өченче кагыйдәсе кеше сүзе кертмәү. Менә диңгезгә таш атасың, аның суы болганмый. Беркемнең сүзенә без карарга тиеш түгел, бигрәк тә кешеләргә бәя биргәндә. Әмма без менә сүз кеше үтерткән дип, кеше сүзенә карап, кешегә бәя бирәбез. Бер акыллы ис әйткән бит, син дигән кешенең кем икәнен беләсең килсә, аның турында кешеләр сөйләгәнне тыңлама дигән, аның кешеләр турында сөйләгәнен тыңла. Чөнки җүнсез кеше ул кеше турында матур итеп уйлый белми. Менә Пәйгамбәр саллаллаху сәхабәләр белән сөйләшеп утырганда Әбу Бәкер радиаллаху керә, ул хәдисне бөтенегез дә белә бит инде. Я Расулуллаһ, син нинди матур кеше ди, синнән нур бөркелә, син яхшылык таратасың ди. Дөрес әйтәсең ди. Ул чыгып китүгә кара янып бер гарәп керә. Әй Мөхәммәд ди, син ата-бабаларның динен җимерүче, син гореф-гадәтне бетерүче, син балалар белән әтиләрне сугыштыручы, син фетнә таратучы ди. Дөрес әйтәсең ди, ул чыгып киткәч сәхабәләр ничек инде ди. Ул бит, ди, Әбү Бәкер үзенә бәя бирде, ди. Ул беркем турында, ул яхшы, ди, ул беркем турында да начар уйламый, ди. Теге кеше ул гомер буе шул фетнә чыгарып, кеше бута бирүче кеше, ди. Ул беркем турында да, ул да үзенә бәя бирде, ди. Мин, мин дөрес әйтәсең, ди. Ә без менә шушы кеше сүзенә карап, кешеләр турында тагы аны ишетәбез, аннары аны сөйлибез. Өйгә хатын, хатын турында нәрсәдер ишетсәк, хатынга кайтып ябышырга кирәк. Ул ир турында ишетсә, кайтып ябышырга кирәк, күрше турында. Менә мондый ярату тормышта кайда күреп була моны? Бала белән әти-әни арасында менә. Балага әйбәт икән, безгә ничек? Әйбәт бала дигәндә утка да керәсең, букка да керәсең. Менә яратуның Аллаһы Тәгалә мисалын безгә биргән бала белән әти-әни арасында. Бала өчен менә җаныңны фида кыласың инде. Бала бәхетле булса, син бәхетле. Менә ир белән хатын да шулай булырга тиеш яратып өйләнешкәч. Хатын бәхетле икән, син бәхетле. Юк, монда хатынны белгән юк әле, теге бер танышым корбан чалырга булган. Әйтәм инде, мин әйтәм. Менә ирең исеменнән салсаң, мин әйтәм, син дә корбанлы буласың, ул да корбанлы була, мин әйтәм. Минем иремдә шем юк дие. Минем исемнән салсын. Ә ул да миңа корбан чалырга куша инде. Минем исемнән дә корбан чал ди, акча бирәм, әйтәм, ирең исеменнән салсаң, Син дә корбаны. Ир, ирдә эш юк әле монда, ди, үземә кирәк, ди. Менә нәкъ шуның шикелле бит инде без. Хатынның ирдә эше юк, ирнең хатында эше юк, үзебезгә теге рәхәт булырга кирәк, үзебезгә савап кирәк, үзебезгә яхшылык кирәк. Ә менә бала белән алай түгел. Һәм баланың нинди генә шуклыгы булса да нишлибез? Гафу итәбез. Бала турында кеше нәрсәдер сөйләсә, балага ачу чыгамы, теге кешегә ачу чыгамы? Теге кешегә чыга бит инде. Менә шуңа күрә исламның беренче кагыйдәсе ярату, без аны да белергә тиеш һәм яратуның нәрсә икәнен дә белергә тиеш. Яратасың икән, менә син, димәк, яраткан кешең өчен аңа уңай булсын дип тырышырга тиеш, аның хаталарын гафу итә белергә тиеш. Һәм кеше сүзе кертмәскә тиеш. Әгәр менә шушы яратам дип өйләнешкән кеше тормышта шушы өч кенә кагыйдәне сайласа да, гаиләләр ничек булыр ие? Бүген менә 80% гаилә таркала ди, таркалган дибез ярты елда. Россия буенча инде. Татарстанда да безнең безнең тирә районнарда да 50% почти. 50%. Бүген инде гәҗитләргә язалар аерылуның сәбәпләре дип. Аерылуның ике генә сәбәбе бар. Берсе кешеләр берсенә берсе сабыр итми, берсе барыннан эшләми. Канәгать булмый. Берсенең берсе кимчелеген гафу итә белми, сабыр итми һәм барына канәгать булмый. Менә шушы ике генә сәбәп. Һәм ә пәйгамбәр саллаллаһу алейһи иманның яртысы шөкрана, яртысы сабырлык диде. Димәк, дин буенча, ислам кагыйдәләре буенча нишәү, яшәү безгә җитми. Исламның икенче кагыйдәсе зыян салмау. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи әйтте, мөселманның теленнән дә, кулыннан да башкалар зыян күрмәсләр диде. Кайбер вәгазь сөйләүчеләр башка мөселманнар дип сөйли. Башкалар диде. Кемнең кем булуына карамастан, без менә ачтан үлмәс өчен урларга да ярый, дуңгыз ите ашарга да ярый. Но галимнәр әйтә, кайсы бер сутка ашамасаң, урларга, дуңгыз ите ашарга ярый, кайсы әйтә өч сутка ди, шунда гына аерма бар. Менә син бер сутка ач тордың, ашарга кирәк, чыгып киттең, ике бәрәңге бакчасы тора, монысы христианныкы, монысы мөселманныкы, кайсысыннан урларга тиеш? Кайсысына зыян салырга тиеш? Ә? Менә Әхтәп хәзрәт, алар рәхмәт булсын, мөселманныкыннан урларга тиеш. Чөнки христианнар да мөселманнар карак дигән фикер. Анда бит инде әгәр мөселманның кулы башка мөселманнар зыя күрмәс дигәч, анда христианныкыннан урлау килеп чыгар иде. Әмма башка дин кешесенә зыян салудан аерата сак булырга кирәк, чөнки анда мөселманнарга карата тискәре фикер кала. Менә инде тагын бер балык башы чәйни дисәгез әйтерсез инде, менә Яңа ел дигән бәйрәм, аның турында да бик күп фикерләр бар. Менә балалар бакчасында 15 бала бер группада йөри. Менә хәзер алар 8 көнне җыелалар бит инде детсадка. Сөйләшәләр инде, Кыш бабай сиңа нәрсә бирде, сиңа нинди бүләк бирделәр, берсе әйтә, шуны бирделәр, берсе моны бирделәр, берсе машина бирде, берсе курчак бирде. Унбишенчесе әйтә, безнең әти намаз укый, мөселманнар, безгә Кыш бабай да килми, безгә бүләк тә юк, ди. Бәлки бу бала күңеле белән моны кабул итәдер. Анысына да әзрәк шигем бар әле минем. Әмма теге 14 бала нинди нәтиҗә ясый? Ярый әле безнекеләр намаз укымый ди. Шулай бит инде. Бүләк тә юк, Кыш бабай да юк. Әле кайсы берсе чыршы бәйрәменә җибәрми. Теге бер классның теге калган балалар әйтә, ярый безнекеләр мөселман. Ә менә бер нинди бер нинди начар нияттә дә түгел, әмма без исламга карата Шушы гамәлебез белән исламга карата тискәре фикер уяттык. Ул, ул баланың хәзер мәдрәсәгә укырга да барасы килми. Теге каникулда анда барсаң, эш харап. Менә уйламыйча гына без теге беткә ачу дип тунны яккан дигән сүз бар бит инде. Шулай килеп чыга. Менә без үзебезнең ниндидер вазгыятьтә, ниндидер җәмгыятьтә яшәгәнебезне аңларга кирәк. Мин әлбәттә теге харамга керергә дигән сүзне әйтмим инде. Теге кешегә ошыйм дип арак эчәргә дигән сүз түгел, әмма менә бу балалар күңеле белән уйнарга ярамый, сак булырга кирәк. Менә без дә бит инде чыршы янында биеп тә йөрдек, конфет та алдык, пакет та алдык. Менә вакыт җитте, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте булды. Намазда да, мәчеткә дә йөрибез. Әле барыбер күңелдә теге җырласалар, Кыш бабай ниндидер бер уңай образ шикелле күңелдә кылт итеп килеп чыга теге. Шулай бит инде. Менә шул балалар урынына үзегезне куеп карагыз инде. Харам дип кычкырырга бик асат инде ул. Аның бит менә әзрәк нәтиҗәсен менә без шушының белән теге үзебезнең балабызга яхшылык эшлибез дип, менә кеше балаларына күңелендә менә исламга карата нәфрәт уятабыз. Ярар, торсын. Хәтта менә диңгез кырыенда тәһарәт аласың икән, диңгез суын авызга алып чайкарга ярый, әмма кире диңгезгә төкерергә ярамый. Менә безнең бабайлар элек безгә ачулары чыкса, иң соңгы сүз итеп нәрсә диләр и, суга сигән нәрсә диләр и. Бу теге менә безне сүге баргач инде, бөтен әшәке сүзне әйтеп бетергәч, безгә инде бу иң моннан да түбән төшеп булмый. Бүген без бит менә табигатьне дә өйрәтмибез балаларга. Машинаны да шул су буенда юарга кирәк, бөтен чүпне дә шунда ташларга кирәк. Анда бит инде без йөрисе, безнең балалар йөрисе. Менә больницага барасың, иң беренче канны алалар бит инде. Кан чиста, тәртип булса, синдә тәртип диеп. Ә су бугы җылгалар ул җирнең кан артериялары бит инде. Алар пычранса, табигать һәлак була ди. Табигать һәлак булмый, табигать безне харап итә ул теге үзен. Кадерли белмәгән. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу әйтте, табигать Аллаһы Тәгаләнең гаиләсе диде. Табигатькә дә анда теге мөселманмы, бүтән диндәме, беркемгә дә без зыян салырга тиеш түгел, кулыбыз белә дә, телебез белә дә. Һәм инде өченче кагыйдә канәгать була белү, шөкер итә белү. Менә Аллаһ Тәгаләнең биргән нигъмәте безгә чиксез. Менә кеше итеп яратты, хайван түгел. Җитмәсә, ахыргы заман пәйгамбәренең өммәте итте. Һәм менә бүгенге көндә безгә намаз укырга күпме мөмкинлекләр тудырды. Мәчетләребез бар, мәдрәсәләребез бар. Моннан 40 ел элек кенә берсе дә юк иде. Әмма без менә шушы булганына шөкер итмибез. Нәрсәне сөйлибез? Булганны сөйләмибез. Нәрсәдер җитмәгәнне сөйлибез. Ашарга да бар, киенергә дә бар. Мин Свердловскийда үземнең укытучымның вәгъдә биргән идем, инде мин әйтәм, 90 яшеңә кайта алмасаң авылга, Пышма дигән шәһәрдә торды минем класс җитәкчем. Үзем булса да барып котлап кайтырмын әле дип, шул 91-нә киткәчме, туган көнендә үк булмады инде. Бардым инде. Шунда Свердловскийга барганда Купеда бер баптистмы, егобистмы шундый бер кеше эләкте. Кирәк бит инде менә миңа. Менә шундый матур итеп динен сөйли инде, өзми дә куймый да инде сөйли. Менә Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә иннәд дина гиндаллаһил ислам диеп, иң макбул дин ислам дине дип безгә игълан итте. Адәм галәйһиссәламнән бөтен пәйгамбәрләргә биргән ислам дине. Без бүген шушы диндә, Аллаһга шөкер, пәйгамбәребезнең өммәте. Ә без теге Беренчедән, купедәге поездда утырган башка милләт кешесенә үзебезнең дин турында авыз ачып берәр сүз әйтәбезме? Һа? Юк бит. Күршене җомгага чакырмыйбыз. Чөнки җомгага чакырса, синең ата-анаңның кем икәнен әйтә ул, икенчесендә нәрсәдер эшләгәнеңне әйтә. Яшь вакытыңда ниндиләр гөнаһларың булган теге. Ә теге бит сөйли. Үзенең батыйл динен ничек итеп сөйли сиңа теге. Беренчедән, менә ул да бик зур дәрес булды. Балаларыбызга кунакка кайткан, каникулга кайткан балаларыбызга да сөйләмибез бит кайвакытта. Аларны җитәкләп мәчеткә дә бармыйбыз. Ә ул сөйли, но бәхетсезлегенә каршы 10 минут динен мактый да 5 минут хөкүмәтне сүгә. 10 минут динен мактый да бер 15 минут тагы кемнәрнедер сүгеп ала. Шунда минем урысча юк инде, мин урысча 16 гына сүз беләм. Мин моны тыңлап бардым инде. Аны тыңлагач, чүтки әзрәк өйрәндем урысчага. Менә мин әйтәм, син динеңне бик мактыйсың инде. Менә безнең ислам дине, әйтәм, дүрт кагыйдәгә буйсына. Беренчесе, әйтәм, любовь, икенчесе, не вреди. Өченчесе, мин аны быть доволен дидем микән инде, нәрсә дидем инде, мин әйтәм, менә шушы канәгать булу менә. Мифтахетдин Акмулланың шигыре бар бит, унынчы иң кирәк нәрсә канәгатьлек, канәгатьлек китми торган бер дәүләттер, канәгатьлек күңелләрнең вафасыдыр, кикомсызлык дөнья ахирәт җәфасыдыр диеп. Менә мин әйтәм, безнең канәгать булырга өйрәтә. Мин әйтәм, өченче кагыйдә канәгать булу. Синең, мин әйтәм, шуның хәтле тырышып мактаган динең канәгать булырга өйрәтмимени, мин әйтәм. Син, мин әйтәм, кайчаннан бирле зарланасың инде. Шаккатып карап торды да, туктады, аннары дуслаштык. Шул минем белгән 16 сүз бәзрәк сөйләшеп тә бардык инде. Әле мине, әле Нижневартовскийга таба китәдер, и Свердловскийда минем чемоданнарны да күтәрешеп төшерде әле теге. Менә, менә бу дүрт кагыйдәне бит люби халыкка аңлатып була менә. Люби кешегә аңлатып була. Бер җылны безне Ильяс хәзрәт Иркутскига чакырганнар. Мин юридический факультет студентлары алдында чыгыш ясаттылар. Мин шушы дүрт кагыйдәне сөйләдем. Менә ислам шушыңа өйрәтә дип. Берсе дә ташлап чыгып китмәде. Сәгать ярым ничек урысча мин әйтәм, барыбер мине аңла юк инде дип сөйләдем инде шунда теге. Шуңа менә менә без ну белергә генә, сөйләргә генә түгел, үзебезгә дә менә Әллә нәрсәләр түгел, әллә нинди мөгезләр чыгарга түгел, менә үзеңә сорау бир, менә бу дүрт кагыйдә буенча яшимме, нәрсә комачаулый миңа? Менә бүген карагыз, кигән киемнәрне, йөргән юлларны, йорт-җирне, машиналарны, ашаган ризыкларны ун ел, 20 ел, 30 ел, 40 ел артка чигенеп карагыз. Кайчан әйбәт? Бүгенме? Ул вакытта әйбәт иеме? Әле элек әйбәт ие дигән кешеләр дә бар кайберсе. Әмма бүген күбрәк зарланабыз бит. Ул авылга асфальт юллар килер дип төшкә дә кермәде бит инде ул. Төшкә дә кермәде бит инде ул. Ул газ ягарбыз дип, ул да теге бүген ияләндек без аңа менә. Ул шулай тиеш шикелле, без аңа шөкрана әйтәсе дип тә белмибез. Ул шулай тиеш шикелле. Раил Фәйзрахмановның гәҗиттә ние чыккан ие? Яшь кенә безнең бик матур вәгазь сөйләүче җегетебез бар бит. Гәҗиттә сабыр итү турында. Аңа бер журналист ни каршы ни язган гәҗиттә карыйм, Раилне хурлаган инде теге. Ну, мин бардым, бара, Идел Пресска барасым бар, шул нәрсәдер йомыш белән. Бардым да теге гәзитнең редакциясен эзләп табып кердем. Сабада очраштык бит шул журналист белән, теге шул ни белә, язучы мин журналист белән. Сабада кеше алдында әйтә миңа, менә ди, мин ди шундый мәкалә язган идем, тәнкыйть мәкаләсе Җәлил хәзрәткә ошамаган ди. Бер вакыт кабинетка керде ди, каршыма җайлап кына утырды, мине сүтепме сүтә ди. Ул сүтүен сүтә инде, дие, сабыр итәргә куша инде, дие. Менә ел бетә, дие, ай бетә, дие, газ белән утка түләү килә, ди, счет килә. Менә ничек сабыр итәргә кирәк, ди. Ә мин әйтәм, килмәсә. Менә бер ай бетеп тора. Газга да счет килми, утка да счет килми. Сөенербез микән? Менә Свердловскка барганда, анда юл өстендә бер туганнарга кереп чыктык. Ике этажлы зур өйләре тора, зур ике этаж шикелле. Алтыга алтылы өй салып куйганнар да, шунда туалеты да бар, кухнясы да бар, икесенә йокларга урыны да бар. 7 ел шушында торабыз инде, тегене җагырга, утын ягарга күп дие. Менә бездә күп, күп йортларда ике кеше, 5 метрга 5 метрлы өйгә кечкенә генә пич чыгарып, теге яксаң, чут килми инде, но беребез дә алай яши килмик бит инде. Мин теге түләү күп булсын дип әйтмим инде, теге аннан фаҗига ясап, теге артык кан басымын күтәрелү әйбер түгел дим инде, теге түлисе булмаса бит еще хужырак, теге утын әзерлисең булса, күмер ягасың булса. Менә без теге бары шулай тиеш күк дия инде, нәрсәсендер зарланабыз. Ә менә әйткәнемчә инде диннең инде ул ние шөкер итү. Алла Тәгалә шөкер итсәгез арттырып бирермен ди. Шөкер иттегез, шөкер итсәгез арттырып бирермен ди. Бер бай кеше бер әүлиягә барган, байлыгым бик күп, байлыгым кимесен нишлим дигәч, зарлан дигән. Зарлана алмыйм бит инде дигәч, алайса кимеми инде дигән. Ну без бит менә шуның хәтле мастерлар инде, барыбер зарланырга нәрсәдер. Телевизордагы бер артистны булса да сүгеп утырабыз инде, кеше тапмасак тирә-юньдә. Шөкер итә белергә кирәк. Шуннан бит инде безгә рәхәтлек тә килә, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте дә килә. Һәм инде дүртенче кагыйдә. кирәкмәгән җиргә кысылмау. Менә мин аңа бая тотындым бит өйрәткәнне. Менә Хуҗа Баһаутдин хәзрәтләре әйткән, сез иң беренче кешеләрне ничек итеп өйрәтергә икәнен өйрәнегез, чөнки берәү дә үзен өйрәткәнне нишләми дигән? Яратмый дигән. Без теге кешегә дә акыл бирергә өйрәт яратабыз, бу кешегә дә акыл бирергә яратабыз. Әмма минем остазым әйтәдер ие, шәхси үрнәк диеп. Син күпме генә сөйләсәң дә, үзең шул үрнәкне күрсәтә алмасаң, синең сүзең буш сүз булып кына кала. Менә үзебезнең дә яшьлек булды бит инде. Бүген яшьләр тыңламый дибез инде. Безнең белән сөйләшми дип. Ну, әти-әниләр белән күпмерәк утырдык инде сөйләшеп. Күпмерәк аларның сүзенә колак салдык инде. Бүген үзебез эшләмәдек, бүген яшьләрдән шуны нишлибез? Таләп итәбез, кычкырышабыз, аннан алар чыгып китә, я бергә тору җайсыз дибез. Карт кешенең сүзе Киринский аксашы шикелле, үзе күп кыйммәте юк. Локман Хәким әйткән бит, озак яшәдем, әйтмәгән сүземә үкенмәдем диеп. Менә шуңа күрә теге кирәкмәгән җиргә кысылмаска кирәк. Алайса без теге малайга да килен белән ничегрәк яшәргә икәнен өйрәтәбез. Кияү, кызга да кияүне ничегрәк припахать итәргә икәнен өйрәтәбез. Менә бу әйберләрдән тыелырга кирәк. Менә без Ассаламу алейкум дибез икән, сиңа Алла Тәгаләдән тынычлык булсын дибез икән, менә без тынычлык таралсын өчен менә шушы дүрт кагыйдәне таратырга тиеш. Димәк, яратырга, бөтен кешегә ярату күзе белән сине сүгәме ул, мактыймы ул, кемнең кем булуына карамастан. Икенчесе, гафу итә белергә, үпкә сакламаска. Өченчесе, канәгать булырга. Дүртенчесе, кирәкмәгән җиргә кысылмаска. Һәм инде без икенче сүз әйтеп, Ассаламу алейкум ва рахматуллахи дибез. Сиңа Алла Тәгаләнең нәрсәсе булсын? Рәхмәте булсын. Менә берәү дә җәннәткә, берәү дә җәннәткә кылган гамәл белән керә алмый. Кеше җәннәткә нәрсә белән керә? Алла Тәгаләнең рәхмәте белән керә. Күктә йолдызлар шикелле, чыршыдагы гирлянда шикелле каядыр эленеп тора торган Алла Тәгаләнең рәхмәте юк. Аллаһы Тәгалә үзенең рәхмәтен кеше рәхмәт эченә яшергән. Менә без ва рахматуллахи дип теге кешегә әйтәбез икән, миннән сиңа берәр ярдәм кирәк түгелме, чөнки аңа без ярдәм итсәк, нәрсәгә ирешәбез? Аллаһның рәхмәтенә ирешәбез. Кешегә нәрсәдер теләсәң, иң беренче Аллаһ Тәгалә аны нишли? Сиңа бирә. Менә без башта әйттек, менә ике кулымда буш, күңелемдә сиңа бернинди кинә юк, дидек тә, әссәламу алейкум ва рахматуллаһ дигәч, сиңа берәр ярдәм кирәк түгелме? Менә нәрсә, нинди үтенечең бар, ниең бар, мин моны үтәргә нәрсә әзер дип әйтәбез. Менә болай әйткәндә, менә шуңа ун савап бар. Бармаклар да тигез түгел, кешеләр дә тигез түгел. Менә без инде бер-беребезгә, әлбәттә, ярдәм итәргә тиеш. Менә дөнья яратылганда, мин инде аны сөйләдем Кукмарада, әллә ничә тапкыр сөйләдем теге Аллаһы Тәгалә бөтен җаннарны яратты. Әләстү би Раббикум дип сорау бирде Раббыгыз кем дип, бөтен җаннар син безнең Раббыбыз һәм тәрбиячебез дип иман китерделәр. Менә хәзрәте Галидән килгән хәдис буенча кара таш безнең шушы иман китергән мизгелебезгә шаһит булган икән. Безнең менә Кабатулладагы кара ташта безнең иман китергән мизгеле менә моның хәтерендә сакланган шикелле, информация буларак саклана икән. Менә Әдәби әхлак исламы дигән китап бар, Хозур чыгарган. Кара таш турында укысагыз, анда ул турыда язылган. Моны ни өчен әйтәм инде? Менә кайбер динсезләр я башка дин кешеләре, мөселманнар үзләре иконаларны, сыннарны сүгәләр, үзләре ташка табыналар диләр. Ишеткәнегез бармы? Гариф Хабай китабында да бик күп инде ул. Менә мәчетләребез кара ташка карап тора, айларыбыз кара ташка карап тора. Кыйбла э, намаз укыганда кара ташка карап укыйбыз. Хаҗда вакытта бисмиллахи Аллаһ акбар дип үтәбез. Без менә без иманлы булып дөньяга килдек, иманлы булып китәргә тиеш бу дөньядан. Без, менә мәчетләр безнең иманлы булып килгәнебезне искә төшереп тора. Әнә кара ташта информациясе бар, ди, син бит иман китердең, онытма, ди. Без иманлы булып китәргә тиеш икәнне искә төшерә. Биш тапкыр намазда да без шуны искә төшерәбез. Аллаһ Тәгаләдән иманлы булып китәргә сорыйбыз. Менә хәзер ул турыда бик язмыйлар инде. Безнең әүвәлге остазларыбыз, хәзрәтләр әйтәләр ие. Менә ул вакытта без иман китергәнбез, Аллаһ Тәгаләне күргәнбез, әмма үзебезне, бер-беребезне күрмәгәнбез. Аллаһ Тәгалә җаннарга сез бүген мине күрдегез, иман китердегез, әмма мин сезне җир дигән якты дөньяга чыгарам, анда сез бер-берегезне күрерсез. Минем бөтен мәхлукатымны күрерсез, әмма җирдә без кемне күрмибез? Алла Тәгалә. Бер-берегезне, мәхлукатымны күреп, мине күрмәгән вакытта шушы иманыгызга туры калсагыз, мин сезне кайда? Әнә җәннәт дигән җирем бар, шул җәннәттә калган вакытыгызны җәннәткә кертермен. Шул сынауны үтә алсагыз, диеп, Аллаһ Тәгалә җаннарга җирне һәм җәннәтне күрсәткән, дип сөйлиләр ие безнең остазларыбыз инде. Һәм әйтәләр ие, шул вакытта 1000 җанның берсе җирдән баш тарткан, дип. Һәр, бу ничә процент була инде? 0,1 процент була. 1000 җанның берсе җирдән баш тарткан, без җиргә килсәк, җәннәтле булырлык итеп яши алмабыз, безгә җирдән өлеш кирәк түгел, безгә җәннәт булса җитә диеп. Менә бу җирдән баш тарткан җаннар я сабый вакытта үләләр. Менә кечкенә бала үлеп китә, бөтен кеше җылый. Кайбер хатын-кызлар Аллаһы Тәгаләгә тел тидерәләр. Безгә имамнарга бармыйча булмый җиназага. Аларны тыңламыйча булмый. Гаилә өчен зур хәсрәт. Аллаһы Тәгалә бу сабыйның ни өчен җанын алган дип кычкыручы хатын-кызлар да бар. Мин ул вакытта әйтәм, үзең ничә балаңның җанын алдың, дием. Менә Аллаһы Тәгалә балаларыгызны үтермәгез, дие. Һәр бала ризыгы белән туа, диеп. Әмма бүген безнең өйләр иркен, ашарга бар, кияргә бар, балалар юк. Аллаһ Тәгалә Сүммә рәдәднәһү әсфәлә сәфилин дип, мин сезне хайваннан да түбән төшерермен дигән иде, динсезлеккә чыксагыз. Менә бер генә хайван да яралган баласын юк итү турында уйламый да, эшләми дә. Әмма бүген без, адәм балалары, преступниклардан, җинаятьчеләрдән сакланганнан катырак бәбәйдән сакланабыз. Ашарга да бар, кияргә дә бар, яшәргә дә урын бар. Әмма баладан сакланабыз. Менә Аллаһ Тәгалә бала үлеменең, менә ул бала дөнья яратылганда җирдән баш тарткан була. Әмма аны Аллаһ Тәгалә җир йөзенә китерә. Беренчедән, ул бала әти-әнисенең җәннәткә керүенә сәбәпче була. Икенчедән, безгә Аллаһ Тәгалә бала үлеменең ни хәтле фаҗига икәнен күрсәтә. Бер хатын больницка барган, врачка. Менә балам еш авырый, ди икән, бик читен миңа, төннәрен йоклый алмыйм, бик азаплый. Җитмәсә икенчегә узганмын. Икенчесен нишләтергә? Врач әйткән, беренчесе бик азаплыймы дигән, бик азаплый. Әйдә, шунысына укол кадыйбыз дигән. Теге хатын врачның якасыннан алган. Ә эчтәгесе ул түгелме дигән. Эчтәгесе ул түгелме дигән. Менә бүген сугыш бара, йөрәкләр әрни, күпме җегетләребез харап була. Шул ук вакытта шушы тыныч тормышта көн саен 11 мең баланың җаны кыела. 11 мең аборт ясала официальный көн саен. Күз алдына китерегез әле. Моны беркем дә мәҗбүр итми бит, ачлыктан да эшләмибез. Ә бөтенебезгә дә тынычлык ничек кирәк? Тынычлык кирәк. Менә кайбер кешеләр акылга зәгыйфь булып дөньяга килә, кайберәүләр инвалидный креслода утыра. Кайберәүләргә Аллаһ Тәгалә шундый авыру да бирә. Терелми торган дип әйтик инде. Теге бер Дустым килгән бервакыт, борчылып, нәрсә булды, ди. Минем хатынга, ди, шундый диагноз куйганнар, ди. Ул, ди, әкренләп акрын үлем дигәнне аңлата. Мин әйтәм, яшәү нәрсә соң? Яшәү нәрсә ул? Акрынлап үлем бит инде менә. Шуңа мөселманнарда туган көн белән Яңа ел артык бәйрәм ителми. Анда 31 декабрь көнне анда теге Халисә шикелле бер бухгалтер 6 ай өсти дисәләр бәйрәм итәргә булыр, ел ул бит бер елны снимать итә. Бер ел тегендә таба якынаясың. Ну, яшәү үзе бит акырынлап үлем. Шулай бит инде. Аның теге каян нәрсә килеп чыгасы. Менә ул кешеләрне Аллаһ Тәгалә ни өчен дөньяга китерә? Менә берәү креслода утыра, мәчеткә бара алмый, миллион сум бирер и бара алмый ул. Сәҗдәгә барырга миллион сум бирер и сәҗдә кыла алмый. Ә без бүген аяк та йөри, күз дә күрә, мөмкинлек тә бар, ә без бармыйбыз. Менә без беренчедән шөкер итеп гамәл гыйбадәтне арттырсын өчен, алар җәннәт әһелләре, аларны Аллаһ Тәгалә җәннәтле итеп куйган инде, җәннәт әһелләре. Чөнки алар дөнья яратылганда җирдән баш тартканнар. Әмма без менә аларга, менә акылы зәгыйфь кеше, аңа намаз фарыз түгел. Бүген безгә сайларга кушсалар, биш вакыт намаз укыйсыңмы, дивана булып яшисеңме дисәләр, кайсысын сайлар? Намаз укыйсы юк бит. Менә без аларның гаиләләренә булышырга тиеш. Ярдәм итәргә тиеш. Ул инвалидлар әнә кайсына дару кирәк, кайсына укол кирәк, ярдәм сорыйлар. Без көч тиңентен аларга булышырга тиеш. Фарыз кифая безнең өстә. Берәүләр менә сугыш кырларында, авиакатастрофаларда, юл һәлакәтләрендә һәлак булалар. Алар да җирдән баш тарткан җаннар. Әмма менә кайбер кеше әйтә бит, пенсиягә чыккач укыр, укыйм ди. Берәүнең шайтанны күрәсе килгән, бер әүлиягә яхшылык эшләгән булган, әүлия әйткән, сиңа кирәк түгел бит ул шайтан, сиңа нәрсәгә ул? Теге кеше әйткән, син бит яхшылык эшләгәч, дога кылам, теләгең кабул була, кайсысын телисең, шунысына дога кылам, мин сөйлмим, шайтанны күрәсе килә. Шайтан күзенә күренгән дә, синең дигән 100 ел гомерең бар дигән дә юкка чыккан. О, 100 ел гомерем бармы, 99-га хәтле дүрәкәвәләйт итәм, аннан тәүбә кылам дигән. Шайтанның бөтен котыртуы менә шушы булган. Теге әйтер, безгә дә теге 100 ел гомер биргән шикелле. Ул теге, әлбәттә, рәхәт түгел инде теге. Система алып яталар да рәхәт түгел, сиңа теге әйбәт диагноз куймасалар да рәхәт түгел теге башыннан үткән кешегә. Бер мин больницада система алып ятам. Берсе әйтә, бабай ди, син ди, үзең система алып ятасың, үзең ди, уен көлке сөйләп ятасың ди, син нинди кеше ди, миңа әйтә. Мин әйтәм, менә бит инде бүре, сарык мин әйтәм, гомер буе бүредән куркып яши. Ну, аны мин әйтәм, көтүче суеп ашый. Әйтәм әле, бу авырдан үләсең, бу юлда берәр авариягә элеп үләсеңме теге. Билгеле түгел бит әле ул теге, кайсысы сине эләктерәсен теге, нәрсәгә теге, әйтәм, шул хәтле үзеңне үзең бетерергә, барыбер теге. Шуңа күрә теге, әлбәттә, ул теге сөйләргә җайлы инде, әмма башыңа төшкәч рәхәт түгел инде ул. Әмма теге бөтен үзеңне, бөтен тирә-ягыңны, бөтен нейне теге нигә дә салырга ярамый инде теге. Ул Аллаһ Тәгалә бәлки шуның аркасында җәннәт бирә торгандыр. Ә бит безнең мөселманнарның соңгы максат җәннәт булырга тиеш бит инде. Әгәр алай түгел икән, без бит инде теге яшисе килеп һаман әле ул нәфес була түгелме инде безнең? Шулай бит инде. Менә шуңа теге ва рахматуллаһи дигәндә менә нинди ярдәм кирәк сиңа Алла Тәгалә рәхмәте. Һәм инде вә бәрәкәтух дибез. Алла Тәгаләнең бәрәкәте булсын. Менә мал турында бит инде кыямәт көнендә бездән ике төрле сорау була. Берсе Малыңны нинди юллар белән таптың, икенчесе нинди юлларга тоттың. Димәк, малың бәрәкәтле булсын өчен ул нинди юл белән табылырга тиеш? Хәләл белән. Һәм инде ул тиешле урыннарга да сарыф ителергә тиеш. Сәдаха дигән әйбер бар, зәкят бар, гошер бар, ураза фытыры бар, корбан бар. Кайбер кеше әйтә, мин үзем эшләдем, ди. Менә Аллаһы Тәгалә теләмәсә, менә шушыны алып авызыңа китерә алмыйсың, китергәнне йота алмыйсың, йотканын чыгара алмыйсың. Анда безнең ни юк теге. Аллаһы Тәгаләнең рәхмәте ул. Ә без тиешле урынга тотабыз икән, без шөкрана кылган булабыз шул нигъмәткә. Аллаһы Тәгалә арттырып бирә, бәрәкәтле була. Ә без инде бүген теге харам юл белән булса да эләктереп калыйм әле дип уйлыйбыз инде. Бирмим әле дибез инде. Менә гошер, гошерне чыгарып бирәләр инде урамнан җыйганда. Бушатасың, яртысыннан күбе вак бәрәңге була инде. Андый хәлләр күргәнегез бармы инде? Менә Зәйнулла ишан дигән Ишан булган, Троицкийда яшәгән инде ул. Аның исемендә Дагыстанда 6000 кешелек мәчет салдылар, аны алар бик хөрмәт итәләр инде. Безнең Мөхәммәд Закир Систауины да бик хөрмәт итәләр. Дагыстанда аның китаплары өстәл китабы, без аларның кем икәнен дә белмибез күбебез. Менә Зәйнулла ишан да Алла Тәгаләнең кәрамәте булган, кешеләрне дәвалый алган ул. Христиан поплары, поплар инде жалоба язганнар. Христианнарны ислам диненә күчерә дип, аны сөргенгә, Вологдага сөргенгә җибәргәннәр Зәйнулла ишанны. Вологда губернаторының, бу тарихи факт, Вологда губернаторының урын өстендә ята торган малае булган. Берәүнең дә файдасы тими. Шуннан Зәйнулла ишанны чакырганнар, әйткәннәр аңа, мөселманнарның бер святое бар, шуны чакырып кара, дип. Зәйнулла ишан өшкергән икән, Алланың рәхмәте белән теге бала аякка баскан. Вологда губернаторы Николай Второйга хат язган, шул кешене азат итүегезне сорыйм дип. Николай Второй азат иткән, бер христианны да дәваламыйсың дигән шарт белән. Теге исламның ние булмасын, теге мәхәббәт уянмасын исламга дип. Ул 17 елның Февраль башында үлгән инде Зәйнулла ишан. Троицкийдагы бер фабрикант мөселманнарның святое үлде, илдә бет смута башлана дип, бөтен әйберсен сатып чит илгә чыгып киткән. Менә шул Зәйнулла ишанны бер бай кунакка алган, акча булса бар да була бит инде дип сөйләнеп барган да инде. Намазга да укыр вакыт юк, мәчеткә йөрергә дә юк, бизнесны карарга кирәк, акча булса бар да була бит дигәч, Зәйнулла ишан елмаеп кына куйган да әйткән, әйе дигән, акча булса бар да бар була. Менә нинди ризык телисең, шуны сатып алып була. Әмма Аллаһ Тәгалә теләмәсә, аны нишләп булмый? Менә бүген кибеттә бөтен нәрсә бар. Алырга Аллаһка шөкер акча да бар бит име. Әмма мысы шикәрне күтәрә, мысы кан басымын күтәрә, мысын ашарга ярамый, мысын әзрәк ашарга кирәк, мысын бөтенләй ашамаска кирәк. Ә мөмкинлек бар, Аллаһ Тәгалә теләмәгәч, нишләп булмый? Ашап, акчаң булса, нинди йокы кирәк-ярагы кирәк, ала аласың дигән, әмма йокыны сатып ала алмыйсың. Акчаң булса, нинди өйне телисең, шуны салып куя аласың, әмма өйнең эченә тынычлыкны сатып алып куя. Акчаң булса, балаңа нәрсә телисең, шуны ала аласың, әмма тәүфик-һидәятне Менә бүген авыру балаларга акча җыялар әти-әни. Әгәр холыксыз баланың холкын төзәтергә бер ун миллион кирәк дисә, әти-әни бөтен әйберсен сатып җыяр ие. Әмма акчага моны эшләп, менә гомер буе җыйган байлыгыбыз бер баланың күркәм холкына тормый. Акчаң булса, дусларың да күп була, әмма дусларның мәхәббәтен акчага сатып алып булмый дигән. Хуҗа Насыйптан сораганнар бит, дусларың күпме дигәч, бу арада әйтә алмыйм әле, тормыш бик көйле бара дигән. Авырлык килгәч кенә белә. Акчаң булса, нинди дару кирәк, шуны сатып ала аласың, нинди табибка кирәк, шуңа бара аласың. Әмма Аллаһ Тәгалә теләмәсә, шифаны Сатып ала алмыйсың. Менә шуңа күрә, менә без әгәр малларыбыз хәләл юл белән табыла икән, тиешле урыннарга тотабыз икән, безнең малларыбызда бәрәкәт була. Хәтта әйтсә безгә теге Гамил Абзал шигырендә шикелле яшел акча, күк акча безгә кирәк, күп акча, билне бөгәргә куша, ялган сөйләргә куша, акча, акча дип менә. Без әйтәбез, акча булса бар да була дип. Ә менә Зәйнулла ишан күпме әйберне санап күрсәткән акчага алып булмый торган. Менә бу бар да Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтендә инде. Һәм Аллаһ Тәгалә рәхмәте нәрсәгә яшерелгән? Кеше рәхмәтенә яшерелгән. Һәм менә хәдиснең инде сәлам таратыгыз дигәннән соң Аллаһ Тәгалә әй пәйгамбәр саллаллаһу нәрсә ди? Мохтаҗларны ашларны ашатыгыз, мохтаҗларга ярдәм итегез дия. Менә хакыйкатьтә сорап килүче Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтен китерүче. Менә монда бухгалтер кешеләр бармы? Менә 4 айда 10 көндә ана карынындагы балага киләсе ризык язылып куела, артмый да, кимеми дә диеп. Менә балага лимит куела инде. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә, ашагыз, эчегез, исраф итмәгез дие. Чөнки исраф итсәң, лимит нишли? Тиз бетә. Менә без бүген байлардан, урындагы начальстводан көнләшәбез инде. Статистика буенча иң кыска гомерле кеше шулар. Үлә алмасалар, атып булса да үтерәләр. Лимит беткән була. Менә берәү һаваны сулый, берәү тәмәке дә тарта. Аңа һава куелган бит инде. Эчәсе суы да бар, киясе киеме дә бар. Әмма лимит Беткән, я тыны бетеп, я басылып, я кысылып үлә инде теге. Һавасы беткән чөнки. Шуңа әмма инде Теге бай булу шуның хәтле гөнаһлымыни дип кеше уйларга мөмкин инде, атып үтерерләр микәнни диеп. Әмма менә Рухул бәянда бар, мөфти хәзрәт тә сөйли инде аны. Менә берәү бай булган, әй, бер кеше булган, Бәни Исраил кавеменең бер пигамбәренә Алла Тәгалә дәрес бирә, фәлән кешегә бар, ди, гомере озын була, сора, әмма байлыкны үзе теләгән вакытка бирәм, картлыккамы, яшьлеккәме, ди. Теге кеше әйтә, ул, ди, Картлыкка кирәктер инде байлык, дие. Картлыгың бай булса әйбәт була, дие. Ну, минем хатын бар, дие. Сезнең дә хатын бармы? Аның кем икәнен беләсезме? Хатын белән киңәшәм, дие. Кайта да хатынына әйтә, менә шундый безгә сайлау мөмкинлеге бар, картлыкка сорарга кирәктер, ди. Хатын әйтә, ул бит, дие, сиңа әйткән озын гомерле буласың, диеп. Минем турында бер сүз юк. Әгәр мин яшь килеш үлсәм, ди, син без икебез изаланып, ди, син карт гомереңдә яшь хатын белә байлыкта. Лучше, ди, икебез тигез вакытка сорыйбыз яшьлеккә, ди. Ну, хатын бит инде ул шундый кеше, ул вак игәү белән игүләгән шикелле сине барыбер үз ягына аудара. Болар байлыкны яшьлеккә сорарга булалар инде, әмма ризык алса кеше белән бүлешәләр. Кием алса, кеше белән бүлешәләр. Бер генә мохтаҗны да бормыйлар. Һәм инде боларның картлыгы да байлыкта була. Чөнки менә кем менә мохтаҗларга ярдәм итегез дигән, кем нинди генә кешегә ярдәм итсә дә, ул менә теге дүрт айда ун көндә куелган лимитка унга тапкырланып өстәлә. Менә Мин үзем мулла кеше буларак нишләптер биргәнне бик яратам. Ну, менә хакыйкатьтә сорап килгән кеше безгә Алла Тәгаләнең рәхмәтен китерә. Гомереңне озайтыйммы? Малыңны арттырыйммы диеп. Менә без аны дөрес аңларга кирәк инде. Менә Пәйгамбәр саллаллаху әйтә бит, кыямәт көнендә Аллаһ Тәгалә бәндәләргә әйтер дие. Ач ием, ашарга бирмәдең, эчәсем киләдер, и су эчертмәдең, авырыйдыр ием, хәлемне белмәдең. Адәм баласы әйтер ди, син бит авыртмыйсың, эчәсең килми, ашыйсың килми. Фәлән бәндәм авырып ятадыр, и син аның хәлен белмәдең, ярдәм итмәдең, мөмкинлегең бар ие. Фәлән бәндә ач и, ашарына бирмәдең. Менә Адәм баласын бит инде Аллаһ Тәгалә тәнегездә җаны бар вакытта тәүбәңне кабул итәрмен дигән һәм безгә тәүбәбезне кабул итеп тәүбә кылырга Аллаһ Тәгалә мөмкинлек, шанс бирә гомер вакытында. Менә хәдис бар бит, кое кырыенда уйнашчы хатын утыра, эт чыгып җыгыла, Югыйсә чиләк тә юк, бау да юк, ул чүәген салып, шарфына бәйләп, эткә су эчертә, Аллаһ Тәгалә шуның белән аның күңелен ача, ул тәүбә кыла һәм изге кеше булып китә. Менә Аллаһ Тәгалә аңа шушындый, менә кайсыбызга гына, нинди генә мохтаҗ кеше килсә дә, Аллаһ Тәгалә безгә мөмкинлек бирә. Иманлы булып, гөнаһларыбыздан арынып китәргә мөмкинлек була. Хәтта әнә бер христиан кешесе базарда йөргәндә малай ипи ашый башлагач, мөселманнарның Рамазан ае бит, ди, ярамый, күрсәтеп ашама, ди. Алла Тәгалә шуның өчен аның күңелен ача. Ә без мороженое ашама, жвачка чәйнәп йөрмә дип тә уразада балаларыбызны, оныкларыбызны кисәтмибез бит. Үзебез ураза тотсак та. Менә шуңа күрә мохтаҗларны ашатыгыз дигәндә, менә без инде беренчедән сәламәтлегебезгә шөкер итәбез, икенчедән малларыбызга бәрәкәт килә, өченчедән гомеребезне озайтабыз. Миңа бер бизнесмен әйтә, безнең дә ди акча ди җиңел юл белән килми бит инде ди. Хакимият тә акча сорый ди, муллалар да акча сорый ди, теге кеше дә акча сорый ди. Мин әйтәм, помидор үстергәнең бармы? Бар. Мин әйтәм, менә помидорны ботап тормасаң, помидоры булмый, сабакка котыра. Мин әйтәм, синең помидорың шәп булсын дип, без ботап торабыз җайлап, мин әйтәм. Мин әйтәм, иң табигатьтә иң комсыз бөҗәк бал корты. Ул үзенә кирәгенә караганда күп бал җыя, гел аны кәшәйт итеп торалар. Шөпшә, шөпшәне бер дә кәшәйт итмиләр бит инде, ул кирәген генә җыя, шулай бит инде. Шуңа мин әйтәм, шөкер ит дип әйтәм инде. Менә шуңа мөмкинлегебез бар икән, әлбәттә, менә кулыбыз беләнме, сүзебез беләнме, нинди генә кешегә, менә хәсрәт килгәнме, менә бүген, әлбәттә, төрле сүз әйтүчеләр бар, әмма менә балалар сугышта, ул әти-әниләрне, аны бит инде сөйләргә җиңел, анда балалары булган әти-әнине күз алдына китерегез. Балаларын югалткан әти-әниләрне күз алдына китер. Анда сүз дә табып булмый. Анда җиназага баргач та бер сүз дә әйтеп булмый. Әмма менә без ул гаиләләргә телебез беләнме, кулыбыз беләнме, нинди мөмкинлек бар, аларга ярдәм итәргә кирәк. Безнең бурыч, андагы җегетләргә дә күңелләре күтәрелсен өчен кулдан килгәнчә ярдәм итәргә кирәк. Әлбәттә, сугыш әйбәт әйбер түгел. Әмма тәкъдир буенча без ул дәресне үтәргә тиеш булганбыздыр инде. Һәм инде Пәйгамбәрбез саллаллаху әйтте, төнге намазларга да торыгыз, диде. Менә вәгазьгә киләбез, бер-беребезне күрәбез, җомгага барабыз, ураза тотабыз, авыз ачарга барабыз, тагы күрәбез. Ә менә төнге намаз бар. Анда сине беркем дә дишәми, күрми. Һәм беренчедән, икенчедән менә Йокы тәмле бит инде, йокыны яратабыз. Рәхәт бит инде, йокы килә инде менә. Хәзер картайгач бигрәк тә килә бугай инде ул, белмим. Гел ятып кына торасы килеп тора менә, нишләптер инде шунда, белмим. Менә шушы иң тәмле, иң рәхәт әйберебезне үзебезнең яраткан затыбыз Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен дип бер өлешен нишибез Аллаһ Тәгалә ризалыгына. Йокыңны Бүлеп, рәхәтләнеп торасың, тәһарәтеңне аласың, намазыңны укыйсың, син тәһәҗҗүдеңне укыдыңмы, укымадыңмы, беркем белми. Беркем күрми. Син Аллаһ Тәгалә белән икәүдән-икәү генә свиданиедә сөйгән кешең белән. Һәм инде менә шунда Аллаһ Тәгалә безнең догаларны кабул итә. Монда бернинди рия юк инде. Менә кемдер иреннән зарлана. Үзем намазда инде, ди, алар һаман кабып йөри, ди, аракы эчә, ди, мәчеткә дә йөрми, ди. Кемдер хатыныннан зарлана, талак бирим микән, ди, яулык бәйләми әле һаман, ди, мин намазда инде, ди, миңа аерырга кушалар хатынны, ди. Ә син тәһәҗҗүд намазына торып, Тәһәҗҗүд намазы ук, тәһарәтеңне алып, ике рикәгать тәһарәт намазы укып, аннары бер дүрт рикәгатьме тәһәҗҗүд укып, аннан бер йөз истигъфар әйтеп, Аллаһы Тәгаләдән ирең өченме, хатының өченме, балаң өченме сорадыңмы әле берәр? Ә син зарланасың. Талак биримме дисен. Әнә ислам кабул иткән бер марҗа турында язма бар и бит. Ирең моңа ничек карады? Мин ди көн саен тәһәҗҗүдкә тарып аның өчен дога кылдым, ул исламга килде ди. Ә без тәһәҗҗүдтә дога кылмыйбыз, кемгәндер сүгәбез, кемнәндер зарланабыз, хурлыйбыз, гаилә таркатмакчы булабыз шуның аркасында. Менә без узган ел гомрә хаҗга баргач, безнең группа җитәкчесе Бервакыт кәефсез генә кайтып керде, мин әйтәм, нәрсә булды? Менә, ди, бездә, ди, Раудага безне кертмиләр икән, ди, чират җитми, диме, график килми, диме, шунда. Мин әйтәм, шулмы бөтен хәсрәтең? Дога кабул булыр өчен рауза кирәк түгел, мин әйтәм, күңелнең тәртиптә булуы кирәк. Күңелең тәртиптә булмаса, Кәгъбәтулланың түбәсенә менеп дога кылсаң да кабул булмый ул. Аны менә без бит урынга карыйбыз, Тегеңә карыйбыз, ә менә тәһәҗҗүдтә бит инде анда син бердәм теге менә сөйгәнең белән свиданиегә чыккан шикелле, Алла Тәгалә белән свиданиедә син. Менә без аның тәмен белмибез. Һәм менә шундый матур вакытта яшибез без менә хәзер. Ничә сәгать ураза тотасың менә бүген Рәгаиб кичәсе диеп. А? Өч сәгать ярым инде менә. Менә шундый вакыт диеп әйтүем, менә әз генә көч белән күп савап эшләп була. Әле бүген хәзер биштә күзеңне тырмап ачып укысаң да әле тәһәҗҗүд бит теге. Шулай бит инде. Өч-дүрт сәгать, ну, ни, тугыз-ун сәгать инде, җәй көне 19 сәгать шушы савапны алыр өчен тырышырга кирәк. Инде менә шушы хәзер рәткә 300 гә ай килә. Инде Алла Тәгалә һәркайсыбызга менә хәерле сәламәтлекләр биреп, менә шушы гамәлләребезгә еш савап язылганда сәдакаләребезне биреп, бер-беребезне гафу итеп, тәһәҗҗүдләребезне укып, тынычлык таратып, менә шушы Алла пәйгамбәр саллаллаху әйткән бер хәсрәтегез калмаган хәлдә җәннәткә керерсез дигәнгә лаек булып, Сезгә дә, миңа да Аллаһы Тәгалә яшәргә насыйп кылса иде. Күпкәрәк китте бугай инде. Менә ярар. Бетте. Шушында туктатам. Теге Яңа ел бүләге булыр инде. Рубит Миннуллинның бер шигыре бар бит инде. Мин шигырь сөйли белмим инде. Шуны сөйләп карыйм инде. Сез ир-егет икән әгәр, эш белсен кулыгыз, кулыгыздан килгән кадәр игелек кылыгыз, бәхетле булыгыз. Онытмагыз әнкәйләрне, кечегез, олыгыз, озын гомер кичерегез, чәчегез, урыгыз, бәхетле булыгыз. Арагызда зинһар өчен булмасын толыгыз, батыр булсын, матур булсын улыгыз, кызыгыз, бәхетле булыгыз. Сезгә минем теләгем бер, бәхетле булыгыз, һәммәгез дә минем шушы теләктән уңыгыз, бәхетле булыгыз, бәхетле булыгыз. Вәссәламегаләйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ.